Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Әдәби драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген без сезнең игътибарга язучы Җәүдәт Заманның «Җир авазы» дип исемләнгән повесте буенча эшләнгән радиоспектакльнең беренче өлешен тәкъдим итәбез. Инсценировканы автор үзе эшләде. Радиоспектакльнең режиссеры Фәрит Җәләй. Рольләрне башкаралар: Зөфәр Хуҗиев, авыл мәктәбенә кайткан яшь укытучы; Илдус Әхмәтҗан; Мөдәррис Мөгаллимович, өлкән яшьтәге мәктәп директоры; Ирек Бахман; Марат Мансурович, урта яшьләрдәге күмәк хуҗалык рәисе; Хәлил Мәхмүд; Гөлүсә, Зөфәрнең студент елларындагы мәхәббәте; Алсу Гайнуллина; укучы балалар: Әмир, Дусил Касыймов; игезәкләр: Әмин Хәмдәмин, Фирая Әкбәр, Аграфена Васильева; Габделхай, шофер егет; Илдар Хайруллин; Айсултан җиңги, Зөфәрнең әнисе; Нәҗибә Ихсаный; Педагогия фәннәре академиясе президенты Әнвәр Габайдуллин; алып баручы Ринат Таҗетдин. Башка рольләрне Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкара. Әсәр магнитофон тасмасына 1990 елда язылган. Мен 974 ел. Укытучыларның август киңәшмәсенә әзерләнеп йөргән көннәре. Туган мәктәбенең ишек алдына аяк басуга ук Зөфәрнең йөрәге дөпелдәргә кереште. Эшкә узгач, тынычланыр менә дип уйлаган иде. Әмма йөрәкнең тынычланыр исәбе күренмәде. Бу халәттә директор янына кереп булмый иде билгеле. Җитмәсә, тамагына да ниндидер төер килеп тыгылды. Зөфәр туктап мәктәп кыймасына сөялде. Рәшәткәле кыйма директорның үзе кебек үк пенсия яшенә җитеп килә иде ахры. Ул авыр итеп шыгырдады, бер якка кавышкан кебек тә булды. Нәкъ менә шул Зөфәрне тынычландырды да бугай. Үзегез дә әллә кем түгел бит әле дип уйлады ул, һәм кызу-кызу атлап мәктәпкә таба китте. Университеттан соң Зөфәрне үзе укыган мәктәпкә укытучы итеп җибәрделәр. Бүген ул беренче мәртәбә мәктәп директоры Мөдәррис Мөгаллимович янына бара. Мәктәпнең калын такталардан сугылган ишеген ачылып китмәсен өчен юан резина белән тарттырып куйганнар. Зөфәр артыннан ул шапылдап ябылды да, аның аркасына китереп бәрде. Зөфәр чак кына сөртенеп егылмады. Ишек ябылгач мәктәп дер сөлкенеп куйды. Стенадагы төрле өндәмә такталарының кыйгайганы турайды, турылары киресенчә бер якка чалшайдылар. Мөмкинме? Зөфәр, әйдә уз. Әйдә, улым, отыр, әйдә. Я, не хәлләр бар, Зөфәр? Ару гына, Мөдәррис абый. Афарин, улым, афарин.
тел ватып, фәлән іш, түгән іш деп азапланмайсың. Хаманда өзімізше, ауылша, абай деп кінә сөйләшәсің. Әйбәт. Әйдәп, түклі аяғың білән. Біргәләп ішләргә, біргәләп қартайырға ясын, олам. Шулай була күрсен, Мөдәрис абый. Шулай, тағын өзімізге қайттым десең енді Зөфәр олым, Қайтты, Мөдәрис абый. Ярыламында да тігілейрек болып қоймаса. Нишегрәк ул, Мөдәрис абый? Тегеләйрәк. Теге, сенің бандитлар белән бәйләнеп китүң сымаграк дим. Кайчанда бер шушы якка бурылачак иде әңгәмә. Әмма хәзер үк шуңа әйләнеп кайтасы булыр дип башыма да китермәгән идем. Нишләргә? Сәргәме? Әллә хәер яшереп торудан ни мәгънә? Сорый икән, белгәнгә сорый димәк. Әйе, Мөдәрис Мәгалимович. Әтиләргә борчуның зурын китердем мин ул чакта. Университетка кергәч, көз көне колхозга җибәрделәр. Бәрәңге алышырга. Шунда культура институтыннан килгән бер кыз белән таныштым. Бик шибәр нәрсә булгандыр инде, Әйе, шибәр кыз иде. Казаннан авылга бер машинада бардык. Аннан соң төрле авылларга таралыштык. Күрше авылда гына булган икән, бик тиз эзләп таптым үзен. Төнлә барып таптым. Ничек килергә булдыгыз? Соң без бит бу хакта бөтенләй сөйләшмәгән идек. Сөйләшмәгән идек шул. Сез хәтта минем исемемне дә белмисез бит әле. Соң сездә минем исемем Гөлүсә. Мин Зөфәр атлы булам. Тумышым белән авылныкы. Менә сагынуга түзәр хәл калмагач килдем. Сагынуын сагынгансыздыр да. Минем йөргән егетем бар бит, Зөфәр. Йөргән генә булса куркыныч түгел. Сөйгән булмасын. Булай карап торыш кайбәт кенә кебек үзе. Әллә теге без машинада сөйләшеп бара башлагач янәшәбезгә килеп утырган җегетме? Шул. Аннан алдагысы көнне генә үпкәләшкән идек. Шуның ачуыннан сөйләшкән идем мин сезнең белән. Юк әдә икән шикләве. Ходаем җүләр димә инде син мине. Үз гомеремдә ни барысы икенче тапкыр күргән кешегә нигә дип боларны сөйләп барам мин, Беләсеңме? Белмим шул. Мин каршыңда балавыз булып эрергә әзермен, Гөлүсә. Ихлас әгәр, ихлас. Баштарак Нияз да балавыз иде. Мин гел шулай булырмын. Иратка гел җибеп кенә тору да килешми анысы. Шулай да үткән егетсез, Зөфәр. Ике сүздә сөйләшмәс борын ук сингә күчтегез. Һаман безләп йөрергә ширки түгелле. Безли белмәсәгез дә бәйләнүгә аннан калышмыйсыз. Мә, безли белмәсәң, уларсың хәзер. Мә тагын. Яхшы. Арттан тыңлап йөрдем, арттан китереп соктым дисең инде, Ярый якынрак кил әле, Егетләр, Җибәр бугасың. Егетләр. Менә шулай. Тагын да якынрак кил кәбәм. Минем күзләрдән чәчелгән ычкын яктысында синең дә бәбәкләреңә карап багый әле бер. Нишләдең син, Нияз? Нишләгәнен үзе беләдер. Я инде хәзер мин нишләтим бу шәүләңне? Фәтлит итимме әллә бер юлы кабыргаларын санап ипишүрлеген ямшайтимме? Егетләр, зинһар өчен суга күрмәгез. Зөфәр, үтенәм сездән. Сугышу дигән нәрсәне бөтенләй белми ул. Белмәгәнен белдек. Инде күрсәтте. Минем белән алышыр дәрәҗәгә җиткәнче, ике капчык арыш ит яшисың бар икән әле, Нияз дус. Тапыршынма. Барыбер җибәрмим. Кулын талга җибәрсең әле. Ай, кереңнән алды чыгарыңны уйларга кирәк, дускаем. Берәрне сугып та күрсәткән булыр идем дә. Ярар инде Гөлүсәдән яхшы түгел. Исеңнән чыгарма. Башка вакыт монда да Казанга кайткач та комачаулап йөрштән булмасын. Гөлүсә ни әйтер бит әле? Мин ни әйтсәм шуны. Ярар инде, Нияз. Бар кайт. Эшне зурга җибәрмә. Зөфәр дөрес әйтә. Син сукканда да ул сукмый калды бит әле. Яша дус кеше. Әйдә, йөреп кал. Казанга кайткач ничек тә исәпләшербез әле. Шулай, Мөдәрис Мәгалимович. Калага кайткач, исап-хисап мәсьәләсен узакка сузмады Нияз.
Төннәрнең берендә концерттан кайтып килә идек, Гөлүсе ашыргаланып Зөфәр дип кычкырып җибәрде. Шул ук мизгелдә аркама хәнҗәр белән кададылар. Начар килеп чыккан икән шул. Бәла килсә, пары белән килә диләр. Больницада байтак кына ятырга туры килде. Сауыгып инде бары да рәтләнде дигәндә генә тагын маҗара. Вакытлы чагын эшләп торырга дип күп тиражлы газетага урнашкан идем. Тәҗрибәсезлегем белән хезмәткәрләр арасындагы интригага катнашып киттем. Тора-бара җанҗал зурайды, факультетка кадәр килеп җитте. Университеттан чыгарылуга Гөлүсә дараны кырт өзде. Озакта тормый үзенең диплом җитәкчесенә кияүгә чыкты. Хурлыгымнан берничә мәртәбә тимер юлга төштем. Барысында да иптәшләрем очрап гомеремне саклап калдылар. Әллә шәт Хозур Ильясның үзе булгандыралар дип тә уйлыйм хәзер. Югыйсә берсендә очрасалар, икенчесендә туры килмәсләр иде. Алай. Баштарак ярыйсы гына йөрсәм дә, соңга таба исәнлек хөрт үләнде. Тик эшне барыбер ташламадым. Университетны тәмамлыйсым килде. Хезмәт урыннан әйбәт характеристика белән килсәң, кабат кабул итәбез дигәннәр иде бит. Аңлашыла. 2 ел эчендә шактый бирешкәнмен. Үпкәм шишеп кабат больницага ятарга туры килде. Операциядән сынагып җитмәгәнгәдер инде. Менә врачлар туган авылга кайтырга киңәш иттеләр. Вакыт үткәргә инде алайса. Баштарак үзем дә шулай уйлаган идем. Хәзер Ни дип җавап бирергә? Сауыгырга кайттым. Мәктәбегезгә мин бүген бар, иртәгә юк. Ныгытып аякка басуга тәртәне шәһәргә кайрам. Бигайбә Мөдәррис Мөгаллимович димме? Булай әйтсәм, алмаячак карт. Алаканат кирәкми безгә диячәк. Һәм 100 тапкыр хаклы булачак. Юк, башка җавап, төпле сүз кирәк. Киткәнче ничә ел эшләргә туры килсә дә, башкалар минем бу фикеремне, теләк омтылышларымны ихластан дип белсен. Башкача мөмкин түгел. нәрсә дип уйга калдың, Зөфәр улым? Хәзер ничек уйлыйсың дим? Хәзер мин бер ныклы карарга килдем. Мин шушында Чәчәкледә укытучы булып калам. Гомергә. Шулай ук микән? Ансына шикләнмәгез. Минем кайбер фикерләрем дә бар инде. Кызык. Нинди фикерләр ул? Укучыларның мәктәптән соң бары тик югары уку йортларына гына керүләрен максат итеп куймаска. Начаррак укыганнарны машина, трактор майы, дуңгыз фермасы, дворник себеркесе белән куркытмаска. Нигә? Дөрес түгелмени? Дөрес, ләкин ел саен мәктәп тәмамлаган һәр 20-30 бала өчен түгел. Ник? Югары уку йортларында урын җитми. Аннан соң барысында интеллигенция ясап бетерсәк, икмәкне кем үстерер? Син дә мулла, мин дә мулла, атка пешән кем сала килеп чыга? Чыннан да. Атка пешән кем сала? Нишләргә тиешсең без синеңчә? Минемчә, күбрәк туган җиргә, туган туфракка мәхәббәт тәрбияләргә. Игенче, терлекче һөнәрнең врач, инженер кебек үк дәрәҗәле икәнлеген исбатларга, шуңа инандырырга. Усалланып кайткансың әле, Зөфәр улым, усалланып. Монысы яхшы. Авылда механизаторлар, терлекчеләр, сыер савучылар арттырырга исәплисең инде алайса. Шулай Мөдәррис Мөгаллимович. Мин моны эшем белән раслаячакмын. Ышаныч кына күрсәтегез. Эшкә генә алыгыз. Улым, Зөфәр улым. Улым, 2 куллап кына түгел, 5 куллап алам. Яшь кадрлар бек кирәк безгә. Планнарың да шәп икән. Күңел кылларыңны тарткалап караганга үпкәләмә, Зөфәр улым. Бергәләп эшлисе, мәгърифәтне алга бергәләп этәрәсе бит. Кая китер әле хезмәт кенәгәңне? Тутырып ук куйыйк. Эше бетә торсын. Шулай. Сайравын шындында шәп сайрыйсың. Алдан кычкырган көкенең башы ярыла, егетем. Зөфәрне җитәкче итеп аза уярган,
ел сайын жетекшісі үзгәріп тұрған 8-нче классқа белгіләделәр. Бу хакта ишеткәч класста шау-шу купты. Искіріп қалжайған стеналар малайларның күлішуіннән, қызларның шыршуыннан дүбірдәп ишелер сыман иде. Kızlar, işiniz harapılay bulgan. Barlasında beylep sağız şeynep tamak kırıp avuz yürü buturlar bitti sizge. Bizden ikisi zorunu kaytık güçlü alırlarda ucu. Var iken mutlu tabağa basasılar. İra tuktuşu nindigine bulsa da ira tuktuşu indil malaylar eyvel. Yigit kişi malaylarını gına mutlu tabağa bastıra ol, puşuk burunlar. Bizge kızlarga yok indi ulutlu tabak. Bizning matullarimiz şayal kızlarimiz var. Bir yılmayıp qarasa, iripgina kitar süpara bu yigit. Eli birerimizge g'ashiyda bulup qo'yar. Bilsin, kitaptanib qog'ozim bor. Bo'lgandi, bo'lmagan qo'ya. Sen başta bitingdagi yıldızlarını tavuk şuplab bitirirlik tugulligim bil. Chekmasa, o'zlaring shirat. Ustosin. Bizde kimse yıldızlarını yemsiz deb yazganlarim. Yigitlar bağımdıra yağa jitek şikri. Hey kızlar. Әнә шулай сүзләр өйірмәсе купкан класска килеп керде яшь укытучы. Шау-шу ничек тиз купкан булса, шулай ук тиз басылып та калды. Малайларда да, кызларда да яңа укытучыны тыңларга җыенудан бигрәк, аның төс кыяфәте, буйсыны, үз-үзен тотышы белән кызыксыну көчле иде. Зөфәрнең беренче дәресе әнә шулай башланып китте. Һәм ул матур гына дәвам итә дә сыман. Менә беренче сүзне тактага язарга туры килде. Кулына бур алып, Зөфәр тактага борылды һәм ниндидер ширканыч, юеш нәрсә аның нәкъ җилкә чокырына килеп шәпәлде. Зөфәр берни булмагандай, сол кулы белән үрелеп кәгазьне алды, уң кулы белән тактага язуын дәвам итте. Алай, кабатлана дөнья. Минем дә кайчандыр шәпәгәнем бар иде мондый кәгазьне. Мөдәррис мөгаллим җилкәсенә. Менә хәзер үземә. Көләргә иртәрәк әле. Түземсез укучының эше бу. Көлеш мин укытучылар бүлмәсенә, юк, директор бүлмәсенә йөгергәч башланачак. Юк, инде дускайларым, монысы булмас. Хәтта кызарынган йөземне дә күрмәячәксез сез минем. Тукта. Бер кирәкмәгәнгә кем сумкасыннан линейка чыгарды? Вәлиханов. Так. Икенче ядрә. Монысы инде шамадан тыш. Озак итеп кем шәйнәп утырды? Шул ук Вәлиханов. Димәк, аның эше. Хәзер инде класска 100 белән бурылсам да ярый. Нигә елмаясың, Вәлиханов? Минме? Әйе, син, Әмир, син. Юк, мин елмаймыйм абый. Үзең елмаймасаң, күзләрең елмая. Күзләрнең авызы юк бит абый. Ничек елмайсың диялар? Күзләрең генә түгел, инде хәзер колакларың да көлә башлады, Вәлиханов. Ничек? Әмма әйтмим әле. Белерин бугай. Ялы кулларыңны парт өстенә куй әле. Куйдым абый. Нәкъ беренче класстагы кебек итеп. Инде хәзер линейкаңны ал да такта янына чык. Чыктым абый, менә ул линейка. Линейка дисеңме? Әйе абый, линейка. Менә иш. Кулыгызда тотып торасыз. Юк инде, Вәлиханов, син миңа күршеңнекен түгел, үзеңнекен алып кил. Мин бит линейка гына димәдем, линейкаңны дидем. Линейкаңны үзеңнекен. Менә монысы үземнеке. Арты ягына В әдиптә язылган, әнә. Дөрес. Бер башы әле генә юешләнгән дә икән. Монысы үзеңнеке. В дигән хәрефләр дә бар. Яле,
Хәзер әнә тегендәрәк аркаң белән борылып бас әле. Нәрсәгә, абый? Мин әйткән урынга барып бас дим. Борылыбрак, менә шулай. Класс укытучының ни эшләргә теләгәнен абайларга өлгергәнче, Зөфәр тактага ябышкан кәгазьне линейканың юеш очына куеп, чиерттереп тә җибәрде. Кирәк бит. Кәгазь малайның да нәкъ җилкә чокырына барып кунды. Ничек, Вәлиханов? Күңеллеме? Күңеллеме дип теге укытучы булдым дигәчтә, балалардан көләргә дигән закон юк. Укытучыдан көләргә дигән закон бармы? Мин Шулай булгач, сездән көлмим лә мин соң, класска кызык булсын өчен дип кенә ичмим. я ничек? Кызык булдымы хәзер класска? Юк. Ярый, булды. Бар урыныңа утыр да мин сөйләгәннәрен тыңла. Инде барыбыз да көлеп туйдыкмы? Туйдык. Менә шулай, Вәлиханов. Юк нәрсәне без дә булдырабыз аны. Яхшысын, игелеклесен күбрәк эшләргә иде. Син һаман балачага булып кыланмакчы. Алай булмый ул инкәш. Сез инде хәзер җиткән егетләр, җиткән кызлар. Уен турында түгел, эш турында, тормыш турында, алдагы көнегез турында уйлый башларга вакыт, бик вакыт. Югыйсә арагызда кем икмәген ашавын, кем киемен киюен, кем хисабына укуын, дөресрәге ни укырга, ни эшләргә теләвен белмәүчеләр дә барсымаграк күрәм әле мин. Укытучы җилкәсенә юеш кәгазь утырту батырлык белгесе дә, акыллылык белгесе дә түгел. Мәктәптә алган белемеңне файдаланып, туган туфрагыңда иген үстерү, бакчалар утырту, менә монысы инде чын батырлык минемчә. Бик батырлык инде. Әйтәм аны, әтиләрнең кулында көне-төне көрәктә сәнәк, аякларында күнитек. Әйе, батырлык, Вәлиханов. Аларның һәрберсе 3 кеше өчен эшли бүген. 3 кеше өчен терлекләр карый, 3 кеше өчен икмәк үстерә. Бу чын мәгънәсендә хезмәт батырлыгы. Моңа инде сезнең акыл батырлыгыгыз да килеп кушылырга тиеш. Ничек кушылырга тиешсең ул, Зөфәр Вәлиәхмәтович? Күбәләкләр кебекме? Шамакайланма, Вәлиханов. Сез авылда калып, үзегез дә колхозда эшли башлагач, ул чакта бер машина тракторга 2 механизатор булыр. Сез инде әти-әниләрегез кебек иртә таңнан алып караңгы төнгә кадәр тир түкмәссез. Кулдашларыгыз белән алышынырсыз да, юынып киенеп тамак ялгап алгач, культура йортларына, китапханәләргә юл тотарсыз. Эшне аны атта эшли. Бик дөрес, эшне аны атта эшли. Авыр эштән соң ашатасың, эчертәсең, җылабзарында тиешенчә ял иттерәсең дә аңа шул җитә. Кешенең кеше булу өчен рухи языкның да җитешле булуы кирәк. Һәм ул бездә җитешле. Җитешле булгач ник ул безнең әтиләргә авыз итәргә дә җитмисең? Мин бая әйттем, авыл кешесе бер үзе берничә кешелек хезмәт түгәргә мәҗбүр дидем. Бер үзе өчен генә бик эшләр иде, авылда кеше җитми. Сизәсезме нәрсә килеп чыга? Сихерләнгән йомгак килеп чыга. Менә шул. Тагын бер кат искә төшерик. Авыл кешесе өчен рухи байлык тудырылган, әмма ул аннан тулысынча файдалана алмый. Ни өчен? Вакыты җитмәгән өчен. Ни өчен вакыты җитми? Эшче куллар җитми. Бик дөрес, Вәлиханов. Авыл хезмәтен үзенеке санаган кешеләр җитми. Һәм менә шушы чуалган йомгакны без сезнең белән бергәләп сүтәргә, шун бергәләп табарга тиешбез. Аңлашыламы? Әллә тагын көтелмәгәнрәк сорау бит әле бу, Зөфәр абый. Минем җилкә чокыры синең кәгазеңне көтеп торгандыр дип уйлыйсыңмы инде, Ничек? Йөреп чыгабызмы? Бергәләп тотынсакмы? Эшлибез аны, Вәлиханов. Тик башлап, әйдәгез шул хакта сүз куешыйк. Төшермик без әдәбият фәненең дәрәҗәсен. Өлгереш әйбәт булса, без әле сезнең белән таулар күчерергә өлгерербез. Ничек? Вәгъдәме? Әдәбият дәресендә без бары тик әдәбият турында гына сөйләшергә өйрәнгән шул, Зөфәр абый. Моннан соң башкачарак булыр. Мөмкиндер бит. Кирегез, Гамил апа. Кирегез.
Исәнме, Зөфәр? Арыгын әле, Камил апа. Үзебезгә укытучы булып кайттым дисең инде. Әйе, Камил апа. Үзебезгә кайттым, укытучы булып. Рәхмәт яугыры. Дәрес вакытында ишек яныгыздан узып бара идем. Тавышың гөрләп тора. Тукта әле мин әйтәм, ни турыда сөйли икән бу шул хәтле дип тукталып калдым. Тәки авызларын ачтырдың бит, Атаманнарының авызларын ачтырдың бит. Атаманнарының. Хикмәт. Безнең шешкәлдә шундый хәлләр булырнамы дигәндәй ышанып сөйлисеңме син? Әллә булай шул балаларның гына башын әйләндерәсеңме? Ышанып сөйлим, Камил апа. Кара син бу мәктәпне. Абзар ишме? Шулай. Хәрәбә. Индан соулым хәрәбә. Инде хәзер күз алдына китер. Моның урынында олы тәрәзәләре белән балкып, 2 катлы таш бина тора. Класслар якты, һавасы иркен, такталарда, парталар, җиһазларда барсы да өр-яңа. Идәннәр пыяла шикелле ялтырап тора. Димәк, сиңа да эш җиңеләя дигән сүз. Хикмәт. Мәктәпнең тирә-юнендә бакча. Балалар анда яшелчә җиләк җимеш үстерә. Суны көянтә чиләк белән ташып интегәсе юк, торба буйлап үзе килә. Әкият шул инде, әкият. Бигрәк матур ишетелә тыңлаганда бит. Нишләп әкият булсын? Әнә колхоз өр-яңа культура йорты салып ята. Сәхнәсе булын хәтле. Шәпме бу? Димәк, төрле түгәрәкләр эшли башлаячак. Яшьләрне кибет янынан тартып алырга мөмкин булачак. Синең Рамил институтны кайчан тәмамлый әле? Киләсе елга Алла боерса. Киләсе елга. Агроном булып кайта буйырган булса. Буйырса гына шул. Буйырыр инде Алла боерса. Нигә алай дисең? Кайтып кайда торырсың ул? Анысы хак инде. Өйләнеп тә куйса 2 килен бит бер түбә астында яши алмый инде ул. Шул менә. Димәк, яшьләр өчен бөтен уңайлыклары, газы, суы, абзар куралары, мунчасы булган аерым йортлар өлгертергә кирәк. Һай улым, кем тезесен аларны? Колхоз әлбәттә. Ай җаным, юкмы сөйләмә, әнә фирмаларын рәткә китерә алмыйча газапланалар. Фермасында, йортларында салырга кирәк. Шунсыз булмый. Ходаем, үзең салдырырга җыенмыйсыңдыр ич. Председатель булсам салдырыр идем. Тик барыбер кул кушырып утырмам. Шулаймы? Марат Мансуровичка да тынычлык бирмәм. Район җитәкчеләренә дә. Шунсыз булмый, Камил апа. Ходаем, фәрештәнең амин дигән чагына гына туры килсен балам. Дигәндәй бәхетләр безне шитләтеп үтә шул. Шитләтмәс. Бигрәкләрдә ашанычлы иттереп әйттең инде. Шитләтмәс. Зөфәр балакаем, әйтерсең, төзелеш өчен кирәкле кагазьләр дә, акчалар да күптән инде синең портфелеңдә жата. Менә шулары минем портфельдә түгел шуланың, Камил апа. Шулай да без буларны тормышка ашырачакбыз. Яңа мәктәп беренче чиратта. Бирсен Ходай, бирсен инде Ходай. Тик аның бу идән дигәннән начар да түгел инде ул. Шебен үлсә бик җайлы, жарыкка гына тула. Шипне дә шунда сыпырып кына төшерәсең. Ярыклардан кыйралар да төшәләр. Идән җәрәхәте. Икенче көнне иртән көтү куганда Зөфәрдән ишеткәннәрен Гамилә ахирәте Рамиләгә, Рамилә Халимәгә, Халимә Сәлимәгә сөйләде. Шулай итеп, Зөфәрнең теләк фикерләре көндез сәгате белән бөтен авылга таралып өлгерде. Тиздән укытучылар арасында яшь коллегабыз дәресләрен сәеррәк үткәрә,
Укучылар ни теләсә шуны эшли дигәнрәк сүзләр таралды. Яңа дәрес үткәргәндә нигездә үзләре генә сөйләп, кабатлаганда укучыларны гына сөйләтергә күнеккән укытучыларга Зөфәрнең эш адымы чыннан да шикләндерерлек тоела иде. Иң гаҗәбе, балалар, малайлары да кызлары да яшь егетнең чабуына диярлек тагылып йөри башлады. Озак та үтмәде, карт зауч пенсиягә китеп барды. Зауч итеп билгеләнгәч, укыту тәрбия эшләренең мәктәптә тулаем торышы белән кызыксына башлагач кына игътибар итте Зөфәр. Хезмәт йөген укытучыларның барысы да бердәй тигез тартмыйлар икән бит. Әмма нәрсәне дә булса башка якка үзгәртергә карт директор теше тырнагы белән каршы иде. Менә мин шуны аңламыйм, Зөфәр. Эшкә кайттың, алдык. Завуч урыны бушады, үзеңне мөдир иттек. Хезмәт хакыңны арттырдык. Тагын нәрсә җитми сиңа? Миңа бик җитә. Кемгә җитми алайса? Балаларга җитми, балаларга Мөдәррис Мөгаллимович. Нәрсә җитми инде ул балаларга, ягъни мәсәлән? Күңел җылысы җитми аларга. Әнә Дилбәр апа, алай ук карт та түгел әле. Дәрес биттеме? Игә кыяклау ягын карый. Балаларны борчыган 1001 сорауга дәресләрдә генә җавап биреп бетерә аламыни ул? Ул сорауларга берәү дә җавап табып бетерә алмый, Зөфәр улым. Кысыр хәсрәт белән юкка кеше бимазалама, үзең дә хафаланма. Хезмәт укытучысы. Сабитны әйтәсеңме? Әйе, Сабит Кәримовичне әйтәм. Әллә ни майтарганы юк иде аның да. Мастерской җимерек. Стаханасы ярым җимерек булганга ул гаепле түгел. Аның каравы үз күңеле түзек аның. Исәр түгел ул, бала жанлы. Югыйсә мал туарлары бер дә Дилбәр апаларныкынан ким түгел. Артыграк тәле, ие тулы кеше. Ә шулай да көн әйләнәсендә балалар янында. Балалар уку вакытында гына мәктәптә булырга тиеш. Дәрестән соң аларның урыны өйдә. Юк, Мөдәррис Мөгаллимович, мәктәптә. Сабит моны бик яхшы аңлый. Стаханасы да тыштан гына сүрелектән каралты. Эше, чын стахана. Стахана түгел, күзгә күренмәс нара турманы. Кирсәң әшкелтем шәйрисеннән күңелләр хушлана. Алла, тагын минем алай искитерлек нәрсә күргәнем юк анда. Ничек инде юк? Эш кораллары тәртиптә. Агачлар белән шул кадәр сагыш итәләр, хәтта йомышкасына кадәр әрәм итмиләр бит. Иресен мич кабызыр өчен аерым, тагын аерым җыялар. Буларын ышкыдан чыкканнарны атна сайын колхоздан килеп алалар. Тартмаларга йомырка тутырганда кирәк була. Төрле мәзәк уенчыклар. Алтын куллы сталарны да көнләштерерлектәре бар бит аларның. Әйдәсең, алай булгач бөтен малайларында балта стасы итик. Агач эшен белү әлбәттә шәп нәрсә. Тик балта сталар авылга эшәү кирәк тә, дүртәү кирәк. Ә менә механизаторлар. Менә аларын без әзерли алмыйбыз инде, Зөфәр улам. Алары безнең вакаләткә керми. Ә шулай да алар хуҗалыкка берәмләп кенә түгел, дистәләп кирәк. Аңламыйм. Нәрсә таләп итәсең син миннән? Әгәр колхоз җитәкчеләре белән киңәшеп, тракторчылар түгәрәк ачып җибәрсәк, кызлар өчен терлекчеләр түгәрәгедә оештырсак, шәп чыгар иде бит шайтан алгыр. Син нәрсә? Булар инструкция нигезендә катгый тыелган нәрсәләр. Авызың ни сөйләгәнне, колагың ишетми башлаган син, Зөфәр улым. Без бит 8 еллык кына. Урта мәктәп түгел. Ферма бузауларын шефлыкка алдыгыз хопладым. Ярар инде, ансына түзәргә дә була. Бузаулар шәйнәсә дә балаларның я бишмәт чабуын, я шитлек аратасына элгән яулыгын шәйни. Трактор диләр бит аныкаем. Тимер тау бит ул трактор. Ажгырып торган тимер тавы. Күрәләр дә шунда балалар җибәргә 2 башлы дип белдеңме әллә мине? Йөрмәгездә, булмый да. Ничек булмасын? Рөхсәт кенә бирсеннәр. Балалар машина трактор паркыннан кайтып та кирмәячәкләр. Менә. Рөхсәт кирәк шул моңа. Ә ул рөхсәт юк. Юк, андый рөхсәт юк. Миңа гына шаммасагыз әнә Марат Мансуровичка барыгыз. Ул бик тиз төшендереп чыгар. Сезнең кебек киребеткәннәр белән бик әйбәтләп сөйләшә ул. Җилекләрне үткәреп сөйләшә. Мин рөхсәт иткән чиракта да бурып кайтарачак ул сезне.
Һәм Зөфәр, карт кире уйлаганчы дип, шунда ук колхоз идарәсенә китте. Киргә ярыймы? Исәнмесез? Әйдүк, Зөфәр дус. Түрдән үзегез. Кадрлар алачыгының хөрмәтле кешесенә һәр вакыт ишек ачык. Кызганычка каршы алачык кына шул. Шу кеше бар, сандалы юк. Үпкәли күрмәгез тагын, Зөфәр Вәлиәхмәтович. Шаярып кына әйтүем. Алачык булгач, үпкәләп кая барасың? Менә шуны цех кебегрәк нәрсәгә әверелдереп булмасмы дип йөрү иде әле. Таңлыйм сезне. Мин әле генә үзебезнең карт яныннан. Шулай дип аңладым да. Мәдәрис Мәгалимович миңа шалтыратты инде. Сез кергәндә әле телефон трубкасын элгән генә идем. Я, нишлибез соң? Да. Кызыклы тәкъдим бу. Вакытлы тәкъдим. Мала чакта калган тимер җене гомер буена чыкмый инде ул чыгуын. Тик бер зур кыенлыгы булачак бит аның, Зөфәр Вәлиәхмәтович. Нинди кыенлык икән инде ул? Бөтен эш тракторга килеп терәләчәк. Механизаторлар үз техникасы тирәсендә бала чага чуалганы яратып бетерләр микән дим. Югары класслар булса бер хәер. Үзләренә алмаш кирәксә яратырлар, Марат Мансурович. Шулай да бу эшне ашыктырмыйк әле без. Идарә членнары белән киңәшеп карыйк. Ни генә дисәң дә техника бит ул. Хәрәкәт итә торган нәрсә. Бала чаганы үзегез беләсез. Кирәгенә дә тыгыла, кирәкмәсенә дә. Аларның иминлеге өчен без башыбыз белән җавап бирәбез. Ул кадәрсе турдан-тур безнең җаваплылыкта кала. Шулай да мин бу очракта 7 кат үлчәгәч кенә бер кат кисәр идем. Тизрәк үлчәсәгез, Марат Мансурович. Безнең алачык эше тимерне кызуында сукканны ярата. Ярар. Идарә бу мәсьәләне уңай хәл итте ди. Тагын нәрсә? Сезнең машина трактор утарында иске каравылы бар. Бар. Без аны быел сүтәргә уйлап торабыз. Әгәр шуны тракторга өйрәнү класс итсәк, шәп чыгачак бит шайтан алгыра. Югыйсә булын хәтле йорт юккаран булып ята. Сүтәргә уйлап торабыз димиш. Юып, чистартып, мишендә чыгарып җибәрсә, кем әйтмешли, тракторның үзен кертеп утыртырга була ишәләнде. Булмастайны таләп итәсез, Зөфәр туган. Булай булса, тиздән сез миннән бөтен машина трактор утарын тартып алырга да күп сорамассыз. Сез бит китәсе кеше. Нигә мөгез чыгарып азапланырга? Кем әйтте әле аны сезгә? Ник? Анаттыңмыны? Укырга киткәндә ниләр әйткәнеңне хәтерлә? Хәтерлим, ник хәтерләмәскә. Яшь булынган, жүләр булынган. Калырга кыстамагыз, Марат абый, яшьтәшләрем күптән таралышып бетте. Нишлим ди мин бер үзем җыен карт-кыр арасында. Укып бетергәч авылда 3 елга бер кеше калды, ул да тилемсә. Bir рөхсәт язуны, Марат абый, китим мин, авылыбыздан бер журналист чыксын ичмасам дидем. Шул менә. Бер журналист чыксын дидегез. Хәзер укытучы булып кыланасыз. Дөньясында булмаган нәрсәләр кузгатасыз. Балалар күңелен иләсләндерәсез. Мин дә бит әйттем. Алалар сөйләгәндә бүлдермә инде сине, кәш. Мин бит синең белән уйнап түгел, ирләрчә сөйләшәм, дусларча дидем. Уйлап кына кара. Кала асфальтында ипи үсми, сөт елгалары акмый. Теләсәң өр-яңа трактор гына җитмәсә шуңа өстәп өр-яңа комбайн бирәм. Кышын трактор җәен комбайн җырлатырсың дидем. Мин үземнекен иттем. Алтын трактор бирсәң дә утырмыйм. Барыбер солярка ягасы, нигрол белән майлыйсы. Bir рөхсәт язуыңны, Марат абый, дидем. Мин бирдем, сез киттегез. Шулай булгач. Юк, инде, Марат Мансурович, алай түгел. Сез малай чактан ук Кызыл юл колхозында председатель булам, була алмый калган журналистның иманын алам дип уйламагансыздыр. Хыялларыгыз яктырак, матуррак булгандыр. Машина трактор утарына килгәндә сез хаклы. Киләчәктә ул чыннан да безнеке булачак. Укучыларым мәктәпне тәмамлап, бөтен техникагызга хуҗа булгач. Хәйләкәр үзегез. Җайы чыккан сайын авырткан җиргә бәрелергә генә торасыз. Киресенчә, бәрелгәч тә авыртмасын дип тырышабыз. Сез хәзергә ипи үстерүне генә кайгыртасыз. Ипи үстерүчеләрне үстерүгә игътибарыгыз җитеп бетми. Нәшә кадәр генә, әлбәттә. Әйтәм бит.
Сүттерермен дип тора идем мин ул өйне. Юкны таләп итәсез имеш. Ә үзегез булганында юк итәргә җыенасыз. Бирегез ул йортны безгә, иптәш председатель, ялгышмассыз. Бергәләшеп гөл иттерәчәкбез аны. Түбәсен яңартырбыз, стеналарын агартырбыз, ишек өстенә матур итеп, чәчәкле 8 еллык мәктәбе һәм Кызыл юл колхозының механизаторлар классы дигән язу яздырып беләрбез. Районның тагын кайсы хуҗалыгында бар мондый класс? Марат Мансурович. Аңлыйм мин сезне, Зөфәр Вәлиәхмәтович. 1 минутта трактор түгәрәк ачтыгыз. Искереп беткән бер өйнең түбәсендә яптыгыз. Стеналарын да агартыгыз. Үзегезне генә түгел, инде мине дә класслы иттегез. Нигә? Механизаторларыгызны осталыгын күтәрү өстендә эшләмисез дип, ел сайын райкомда бер кат йомышкаларыгызны салдырып кайтаралар бит. Йорт утарның шитендә техникага кумачауламый, көннең теләсә кайсы вакытында кирип укырлык класс булачак ул. Махсус җиһазландырылган класс. Көннең беренче яртысында без уксак, кичләрен механизаторлар шөгыльләнер, рәхәтләнеп класслыкларын күтәрерләр. Күтәрелер инде, күтәрелер. Сез әйткәч, күтәрелми нишләсеннәр? Шулай да, Марат Мансурович, соңгы сүз сезнеке. Сүтәбезме классын, әллә калдырабызмы? Бирелдем дип исәпләгез. Менә, кулларымны да күтәрдем хәтта. Әмма йортны тәртипкә китерү үзегезнең өстә. Сезнең матди булышлык белән, әлбәттә. Мәктәпкә кергәч, аяк астында идән таклалар шыгырдаган сөйкемсез авазлар Зөфәр күңеленә җан сукрау булып күчә иде. Шыгыр, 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 шыгыр. Түзәр хәлләре калмады Зөфәрнең. Ә түзәргә туры киләчәк. Булачак мәктәпнең нигез ташлары инде 10 еллар элек салынган. Шуннан бирле бер генә кирпечкә дә күтәрелгәне юк. Зөфәр әнә шулай үз-үзенә урын таба алмый йөргәндә, мәктәпкә Мәгариф министрлыгыннан тикшерү килеп төште һәм Күңелең булдымы инде? Аңламадым. Нәрсәсен аңламадың? Булай да бек яхшы аңлашыла. Мәктәпкә син чакырттыңмы комиссияны? Сез ул хакта әйтәсез икән. Юк, Мөдәррис Мөгаллимович, комиссия эшенә минем катнашым юк. Сезнең өчен ул ничек көтелмәгән булса, минем өчен дә шулай. Сөйлә. Мин бит сиңа теге 8-нче класстагы әмирләр түгел, әкиятләреңә авыз ачып тыңларга. Директор урыны кирәкте, шуңа кызыктым дигән. Өлкән кешеләргә булай балаларча сөйләшү килешми, Мөдәррис Мөгаллимович. Сиңа минем өстән язу килешәме? Монысы хакында мин үз фикеремне әйттем инде. Мөдәррис карт дилбегәне урап тоткан, кайырып та ала алырлык түгел. Бәлки бу сүзләр дә минем авыздан чыккандыр. Монысы минеке. Мин моны күптән түгел РАНО мөдиренә әйткән идем. Димәк, комиссияны син чакырткан булып чыга. Картлыгызга бармагыз, Мөдәррис Мөгаллимович. Сезнең урынны мин сорап алмадым. Тәкъдим иткәч башта тартмадым. Бары тик шул гына. Сез дә онытмагыз. Җитәкченең дилбегәне үз вакытында яшь кулларга тапшыра белгәне яхшы. Эшләмәдең, бушлай гына хезмәткә калып яттың дисең инде. Юк, алай димим. Эшләмәгәнсез түгел. Заманында гөрләтеп эшләгәнсез. Әле мин кичкенәрәк чакта да җир җимертеп эшлидегез. Хәтта колхоз җитәкчеләре дә шүрләп торалар иде үзегездән. Язгы гөрләүкләрдәй шылтырады да узды гомер дигәнең. Лугайган сайын адымнарыгыз салмаклана, күңелегез тынычлана баруын сизгәнсездер. Заманадан артта кала башлауыгызны, бер талпынып алырга, иңнәрегезгә сарыла башлаган вакыт тузанын кагып төшергә кирәклеген дә сизми калмагансыздыр. Сездем, бек сездем. Бүтән ихтиярымны, бүтән җигәремне җигеп, талпынып та карадым. Гафу итегез, Мөдәррис Мөгаллимович. Талпыну очыш дигән сүз түгел. Ә заман очыш таләп итә. Очыш. Оча алмаганнарны гамәлдән чыгарга димени хәзер? Мин алай димәдем. Вакытында яшьләргә урында бирә белергә кирәк кенә дидем. Карт кулларны заман аты тыңламый бит, Мөдәррис Мөгаллимович. Мәктәп директорын мәктәп,
Колхоз председателен, авыл, дәүләт башлыгын, ил... Сен аузыңны шамалабырақ аш. 30-нчы елларда мындай сүзләр өчен беләсеңме, нишләтерләр иде? Беләм, Мөдәррис Мөгаллимович, беләм. Менә шулай дип куркыта илне шушы хәлгә төшердек тә инде без. Алга барабыз дибез. Бездә халык бәхетле дибез. Безнең балалар дөньяда иң бәхетле балалар дибез. Ә чынында алга барабызмы соң без? Халкыбыз чыннан да бәхетлеме? Бүген иртәгә сүзләренә мәктәп бүрәнәләр ишелеп төшәргә торган балалар бәхетле була алалармы? Бүрәнә бомба түгел, шартлау белән янамый. Шартлау белән янамый, ә менә таркату белән яный. Балаларның рухларын таркату, киләчәккә ышанычларын какшата. Карт җитәкче күкрәгенә көзге яфрак урына яуган орден медальләрдән генә ил алга бармый шул, Мөдәррис Мөгаллимович. Ил дә алга китми, мәгариф эше дә яхшырмый. Кыйблабызны бутадык. Артка борылып алга карар вакыт җитте безгә, Мөдәррис Мөгаллимович. Артка борылып алга. Контр сүзләр сөйлисәң. Җитмәсә шушы маңка малайга директор портфеле тоттырдылар. Анысы зур бәла түгел аның, Мөдәррис Мөгаллимович. Яшьлек гаип тә, бәла дә түгел. Яшьлекнең бурны юш икән, тормыш җилләре киптерер. Картлык та гаип түгел. Ә менә замананы аңламау, сукырларча искегә ябышып яту гаип. Ай, зурдан кубып сөйләшәсең, Зөфәр улам. Директор бүлмәсенә баш булу, директор булдым дигән сүз түгел ул. Мәктәпкә хуҗа булыр өчен күп кирәк булачак әле сиңа. Беләм. Коллективның каршылыгын сындырганчы муеныңны сындырачаксың әле син. Монсына мин энә эше кадәр дә шикләнмим. Мин моннан энә эше кадәр дә курыкмыйм. Әйдә, башта эшләп күрсәт әле. 5-10 ел, аннан карарбыз. Яңа Себеркенең кайчан начар себергәне бар. Яфракларын куелгач, коры чыбыкларың белән генә әллә кая китеп булмый ул. Бәхәсләшмик, Мөдәррис Мөгаллимович. Вакыт күрсәтер. Карарбыз, Зөфәр улам. Карарбыз. Сез язучы Җәүдәт Дәрзаманның «Җир авазы» дип исемләнгән повесте буенча эшләнгән радиоспектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше иртәгә 15 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген без сезнең игътибарга язучы Җәүдәт Дәрзаманның «Җир авазы» дип исемләнгән повесте буенча эшләнгән радиоспектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Инсценировканы автор үзе эшләде. Радиоспектакльнең режиссеры Фәрит Җәләй. Рольләрне башкаралар: Зөфәр Хуҗиев, авыл мәктәбенә кайткан яшь укытучы; Илдус Әхмәтҗан; Мөдәррис Мөгаллимович, өлкән яшьтәге мәктәп директоры; Ирек Бахман; Марат Мансурович, урта яшьләрдәге күмәк хуҗалык рәисе; Хәлил Мәхмүд; Гөлүсә, Зөфәрнең студент елларындагы мәхәббәте; Алсу Гайнуллина; укучы балалар: Әмир, Дусил Касыйм; игезәкләр: Әмин Хәмдәмин, Фирая Әкбәр, Аграфена Васильева; Габделхай, шофер егет; Илдар Хайруллин; Айсултан җиңги, Зөфәрнең әнисе; Нәҗибә Ихсаный; Педагогия фәннәре академиясе президенты Әнвәр Габайдуллин; алып баручы Ринат Таҗетдин. Башка рольләрне Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкара. Әсәр магнитофон тасмасына 1990 елда язылган. Наряд башланыр алдыннан килеп кергән мәктәп директорын председатель бик салкын каршылады. Үзенең уй-фикерләре,
һәм мәшәкатьләре белән янып, колхоз идарәсенә якынрак килгән саен, колхоз председателенең аңардан мөмкин кадәр ераграк торырга тырышуын Зөфәр байтактан сизенә башлаган иде. Ул аңлый, аңа һаман да ышанып бетми әле председатель. Нинди җилләр ташлады тагын? Ни йомыш? Җилләре тормышныкы, йомышы мәктәпнеке. Трактор, машина кебек техниканы бүген бирә алмыйм. Үзебезгә дә җитми. Аннан соң, Зөфәр дус, шунысын аңламыйм мин. Нигә дип көн сайын нарядка киләсез? Безнең Кызыл юл колхозында мәктәп директорының нарядка йөрү гадәте кермәгән. Комачаулыйммыни? Дөресен генә әйткәндә комачаулыйсыз. Ничек итеп? Чит кеше алдында бөтен нәрсә турында да ачыктан-ачык сөйләшеп булмый. Кайберләрен аннар белән генә аңлатырга туры килә. Бөтен бәләбез дә шунда безнең Марат Мансурович. Елдан артык бергә эшлибез. Әлегә кадәр аңлаша алганыбыз юк. Нәрсәсен аңлашып торырга? Колхозның үз эше, мәктәпнең үзенеке. Ялгышасыз, Мансурович. Эшебез дә, максатыбыз да уртак безнең. Арттырасыз, Зөфәр Вали Әхмәтович. Минем максат халык белән бергә дәүләт планнарын үтәү, сезнеке балаларга белем бирү. Менә шул белемле балалар соңыннан сезнең белемле осталарыгызга әверелсен дип тырышабыз лабаса. Юкка тырышасыз. Моңарчы берәүнең дә бер тарыдан ботка пешергәне юк. Селекционер хезмәте сезгә таныш инде. Шәшкәледә бер тары булса, Торналыда тагы берсе табылыр. Ил күләмендә җигач, боткалыкка да җитәр. Яшь үсмерләрне генә түгел, хуҗалык җитәкчеләрендә тәрбияләргә ниятлисез түгелме? Яшермим, анысы да юк түгел. Озын сүзнең кыскасы, сез, Марат Мансурович, мине нарядлардан кумагыз инде. Иң авырткан җирегез турында ам белән түгел, шом белән турысын әйтеп салыгыз. Бик кирәк чакта зуррак класслар белән ярдәмгә килербез. Үзегез дә мәктәптә ешрак булсагыз икән, Марат Мансурович. Бала чага дип карамагыз. Олылардан акыллырак фикерләгән чаклар да бар аларның. Безгә кулга кул тотынып эшләргә бик вакыт. Бар икән әле бала чага белән кулга кул тотынып, әйлән-бәйлән уйнап йөрисе көннәр. Мөмкинме? Мөмкин булмаса да кирдең инде. Ни булды? Ни булсын? Һаман да шул инде, Гатаулла абзый. Тагынмы ни? Тагын шул. Ишкән шушка урынына. Бузаулар тагын азыксыз калган. Кайчан бетәр бу әкәмәт? Ничә карасаң кулындагы кайышланып беткән бензин сумкасын капшаштыргалап тик тора. Беләбез инде без ул сумкада ни барын. Икенче карасаң шул сумкадагы шешәнең кызылы аның битләренә, борын очларына күчкән була. Йә. Җырлап та җибәргән була бит әле җитмәсә. Бузауларга азык үз вакытында килеп җитмәгәч, аның читәнгә кыстылган кәҗә шикелле яшелле зәңгәрле тавыш белән кычкырып йөрүенә ни мәгънә монда? Вакытында өлгереп торса, ник бүре булып уламый шунда? Беркем бер сүз әйтмәс иде. Инде нишләргә уйлыйсыз? Председатель бүлмәсенә бәреп кирлек булгач, бардыр инде аның берәр хикмәте. Хикмәте юк аның, ә менә стена газетасы бар. Үзебезнең яшь шифлар белән чыгарды. Менә бит. Мәктәпне бетереп әле икенче генә елын эшли. Инде егетләр булып сөйләшә. Нигә? Начар җегет түгел бит. Кем начар ди әле? Яли, китер әле газетаны. Нәрсә майтардыгыз икән? Менә. Охо-хо! Биргәннәр булар кирәген. Гатаулла да Гатаулла, бу да Гатаулла. Тәмәкедән саргайып беткән мыек чалгыларына кадәр аныкы. Ә шигыре? Шигырын әйтеп тә тормыйм. Гатаулла абзый булай да инде җай килгән сайын тукып кына тора. Авызына шайтан төкергән ул имансызның ди. Әйтәм үзе бик иманны. Иманны картлар арак эчмиyor. Намазлык өстендә утыра. Балай сүз уңаеннан гына әйтәм. Мәле, шигырында үзең укып җиффәр әле. Директор абзыйың да ишетсен безнең терлекче шагыйрьләрнең иҗатын. Зөфәр абый булай да белә.
Biz моның ishni аның белән киңәшмәй эшләмибез. Име Зөфәр абый? Әлбәттә. Тәки директор булып калган икән сез буларга. Әйдә, укы егет шигырыңны. Шигырь дип ялгышрак шыкындырдым. Бәйт ул. Атаулла кем дисезме? Атаулла ул гата. Айга карап йолдыз санап, силос базында ята. Атаулла имезлексез имә икән шишәсен. Каян белсен иртә таңнан базга килеп төшәсен. Гатага юлга чыккан, күр шишәгә атланып, шаптар шишә шабып киткән, үзе калган каптанып. Үтергәннәр. Суйганнар, ношелмәләр. Безнең башка бөтенләй килмәгән нәрсә эшләп ташлаганнар ишулар. Ноғатауллабзый, туйсып кенә тор хәзер. Молодцы! Элегез газетагызны ферма йортына. Үзенә күрә, бу да бер тәрбия чарасы. Молодцы. Мин китем алайсы. Үзеңә карыйсың инде, брат. Үзеңә карыйсың. Ихтиярың белән кирдең, ихтиярың белән чыгасың да. Сау булыгыз. Хош туган, хош. Укучыларыгыз да үзегез кебек бит сезнең. Берәүгә дә тыңлык юк. Булар тиздән бүлмәгә сул аяк белән тибеп керә башларлар. Юнлы фикер кирәклеш белән йөргәндә ярый ул. Менә кулга кул тотынып бәйлән уйный башлау шулай буладыр инде ул. 1-0. Бер очко сезгә языла. Тагын ни әйтерсез? Мәктәп салуны төгәлләргә иде бит Марат Мансурович. Бик кирәк тесең. Мин нишлә алам? Тезим дисәм материалым юк, эшлим дисәм эшче кулларым. Шулай дип чиретәсез бит инде таш нигезне. Таш кына түгел, баш чиретәм мин монда гайны. Баш. Шул якка караган сайын җаным әрни. Шуннан битәр берни эшләр хәлем юк. Әйтәм ич, материаллар да төзүчеләрдә җитми. Сез аның әмәлен табыгыз. Аңламадым. Хәер, әмәлен үзем дә таптым инде мин аның. Ничек итеп? Айга якын нарядка йөрмәдем, шунда сизмәдегезме? Сиздем анысы. Бер иркенләп тын алдым ичмасам. Тын кысылыр көннәр тагын килеп җитте, Марат Мансурович. Республикада гына йөреп чыга алмагач, Мәскәүләргә барып җиттем мин. Тиешле оешмалардагы тиешле кешеләр аңлады тагын. Рәхмәт төшсен үзләренә. Мәскәүдән буйрык килгәч, юк нәрсәләр тиз табылды. Бер атна арасында ташып бетерергә кирәк. Ничек, Марат Мансурович, булдырабызмы шуны? Сез нәрсә, Зөфәр Вәлиәхмәтович? Күктән төштегезме әллә? Уттай пешәнеште, менә урак башланырга тора. Кыдырәтемнән килсә бер кешене 40-ка ярыр идем. Сез монда күп сүз бузау имезе, Марат Мансурович. Кылны 40-ка ярып булса да материалларны кайтарырга тиешбез. Бу безнең бердән-бер чара, бердән-бер мөмкинлек. Ярар, кайтартуында кайтартык ди. Кем төзер инде ул мәктәбегезне? Мәктәбебезне, Марат Мансурович. Әйе, мәктәбегезне кем килеп төзер дим? Читтән килеп эшләүчеләр. Аларга бит җан кисәгем эшләтәтүләргә кирәк. Хисабына керешмим, әмма ләкин иртә таңнан алып караңгы төнгә кадәр эшләтә, хәтта 5 ләтә эшләячәкләренә, бер җәйдә бер дигән мәктәпне өлгертәчәкләренә иманым камил. Югары оешмалар рөхсәт итмәячәк. Банк финанс документларын үткәрмәячәк. Сез аны дәлилләп бирегез. Булмый, Зөфәр Вәлиәхмәтович. Авыртмас башка тимер тарага аласым килми. Ахыр чиктә монысы шишелмәслек мәсьәлә түгел. Материаллар кайтартуны ничек хәл итәбез? Хәзер генә минем кешем дә, транспортым да юк. Күрше Фурманов исемендәге колхоздан сорасам, оятыгызга киш килмәсме, Марат Мансурович? Мине сабыйга санамыйсыздыр бит. Дамирның эшли башлавына 11 ай, 1 елда юк. Тәҗрибәсе дә шул чамагына. Шундый шеллә вакытта күршегә техника биреп торырга башына тай типмәгән. Менә типмәгәнгә күрә дә берничә йөк машинасы биреп торырга булды. Машиналар төннәрен кимендә бер рейс ясаячак. Кранчы белән дә йөкчеләр белән дә сөйләшенгән. Әйбәтләп аңлатсак, үзебезнекеләр 2 куллап кына түгел, 5 куллап риза булачак. Дамир дисең инде алайса. Машина бирә дисең. Гадәтеңчә мушка аласың. Хәзер беләбез аны. Алло, коммутатор. Зөһрә, тиз генә Фурманов белән тоташтыр әле. Фурманов үлгән бит инде дисеңме? Яле баш катырма әле монда. Тел шарлап утыра торган чакмыни. Әйе, Дамир кирәк. Дамир!
Дамир, мин әле бу. Мин дим, Хөснетдинов. Әйе, син анда Зөфәргә машиналар вәгъдә иткәнсең имеш. Имеш түгел? Үзебезнең балалар сезгә йөреп укый дисеңме? Шулай инде анысы. Тоже дөрес. Ярар, аңладым. Аңладым, хуш. Ни гомерләр миемә черетә шушы мәктәп, белмим тагын күпмегә сузылыр. Үз бригадабызның гына көче җитми бит. Хат шартла шунда. Районныкылар хуҗалык төзелешеннән бушамый. Мөмкин эш булса, балаларны күрәләтә шушы мәктәптә изалар идеммени. Ышкынды. Үземне тыеп торган соңгы пружинамда ышкынды. Бәгыр җепләрем үзелде. Шөнчелеге шул материалларыгыз, машиналарыгыз белән кайтарып идерәм дә төкерәм бөтенесенә. Әле миңа гына кирәкме? Ачуымда бер килмәгә йып. Күптән шулай әйтерләр. Мин инде әллә чынлап та мәктәп өчен тырышамы бу дип ышана да башлаган идем. Күр әле син, ышана башлаган икән, ә? Бер ышаныч белән генә мәктәп салып булмый шул, Марат Мансурович. Техника, материал, кешеләр кирәк төзелешкә. Кешеләр! Зөфәр идарәдән чыкты да, кайткан шәпкә барында хәл итеп мәктәпкә үз бүлмәсенә юнәлде. Мәктәптән азат итүләрен үтенеп, Ранога гариза язганда, кулларын тыңлата алмый интекте. Кәгазьне яна бер мәртәбә күздән кичереп утырганда, ишек шакыдылар. Сәмс. Кирегез кер. Утырыгыз, рәхим итегез. Мин хәзер менә бу кәгазьне генә карап чыгам. Әллә танымыйсың да инде. Мин ич бу? Зөфәр. Гөлүсә? Әйе шул. Мин әле бу Зөфәр. Әллә көтмәгән идең? Каян көтим? Ник көтим? Монда килеп чыгарсың дип башыма да килмәгән иде. Ә мин килдем инде менә. Чыннан да, син шул бу, Гөлүсә. Элеккечә матур, элеккечә чибәр. Чынлапмы, Зөфәр? Күлмәгең, күбәләк канатлары. Талпынырсың да тәрәзәдән ұшып китәрсең кебек. Юк, Зөфәр. Юк. Очмый мин бүтән. Аякларыңда безүкчәле матур туфлиләр. Мин аларны монда бөтенләй онытып та бетергән идем инде. Идән ярыгына кысылып ничек сынмаган бу үкчәләр. Ишек төбенә җиткәч кенә кидем мин аларны. Син яшьлегебезне хәтерләсен дип кенә. Бөдрәләнеп торган купшы чәчләр, карлыгач канатлардай сызылып киткән кыйгач кашлар, яңгыр явып киткәннән соң карлыгандай сафланып калган кара күзләр. Барда элеккечә шайтан алгыры. Онытмагансың. Онытмагансың бит, Зөфәр. Әйе, онытмадым. Онытырлык кына булдым соң. Кыйммәткә төштегез сез миңа. Ай, кыйммәткә. Әбе, Худаем. Сез дип сөйләшкән була. Ә мин җүләр аны сагынып, бер күрергә зар булып кайтам тагын. Тәүге тапкыр гашык кыз шикелле кочагына атылырдай булып. Әйе, атылган чаклар да бар иде. Ә син бит хәзер кеше. Никахың бозылуы бар.
Бызылды инде ул Зөфәр. Без хәзер ирекле кешеләр. Ничек? Балагыз? Сырама Зөфәр, кәем ярма йөрәгемне. Туып, 2 генә ай торды кызыбыз. Грип йоктырганбыз. Врачлар да коткара алмады. Нишләргә дә белмәде. Ут белән су арасында калды Зөфәр. Давыл көнне болытларны ертып балкыган кояштай һич көтмәгәндә килеп чыкты да Гөлүсә Зөфәр йөрәгендә яңа давыл кузгатты. Яңа зилзиләләр кубарды. Нигә тораташтай катып калдың, Зөфәр? Үп, кош, шаш, акылдан яз. Кар урмандай куе кирфекләре арасында күз карашларың белән адашып, исерткеч бәхеттән кояштай балкыган самими күзләргә кара. Никадәр хис, никадәр дәрт, никадәр яшәү көче бар аларда. Бу иреннәр синең иреннәрдә эрисе килеп ут яна шулай. Бу күкрәкләрдә сиңа булган кайнар мәхәббәт ялкыны дөрли. Зифат алдай салмалы бу билләр нык кулларыңның иркәләвен көтә. Ялгышмаган кеше бу дөньяда. Газаплама Зөфәр адәм баласын. Назларына наз белән җавап бир. Нактыр, Зөфәр, бирешмә. Җәрәхәт салды бит инде ул бер тапкыр синең бәгъритеңә. Үлпәләнә башлаган яраңа яңадан эре тоз сипсен дисәң, әйдә, кабат атыл шул кайнар кочакка. Күзләреңне ачыбрак кара, дивана. Карашларың белән кирип адашырлык куе кирфекләре, карлыгандай кара күзләре шул ук булса да, бүтән уяларда башка гам. Берлегәндә иреннәрендә күз яшьләре юган тормыш ачысы. Үткәннәргә юл юк, җегетем. Кузгатма бәгыр түрендә тынып калган кайнар хисләреңне. Тимә күңелеңә. Тимә күңелеңә. Тимә күңелеңә. Тимә күңелеңә. Кирәкми, Гөлүсә. Елама. Үткәннәрне кузгатудан нимә? Син миңа ачуланма, Зөфәр. Сагыну яшьләр ул. Зарар юк. Була торган хәл. Нинди җилләр ташлады үзеңне бу якларга? Язмыш җилләре, Зөфәр. Авылыгызда яшәрме дип кайткан идем. Ничек? Яшәргә? Син гаҗәпләнмә. Мин культура министрлыгыннан белдем. Күптәннән махсус белемле клуб мөдирегез юк икән. Бер дигән урын булачак иде дә. Председательгыз күңелне төшерде. Ник? Казанда квартирам барлыгын белгәч көлде генә. Син монда вакытлы кыш сеңелем, беренче яңгырлардан соң канат кагачаксың ди. Әле монда үзебезнекеләрдән дә манты алганыбыз юк ди. Кемнәр соң ул дип сораган идем. Синең турыда шундый мәсхәрәле итеп әйтте. Йөрәгем ярда дип торам. Нәрсә дисең? Тулыр тулмас урта мәктәпнең булыр булмас директоры ди. Кая китмәкче буласың, Зөфәр? Мин хәзер синең шәүләң булырга да риза. Җир читенә китсәң дә калмас идем. Җир шары түгәрәк шул, Гөлүсә. Аның чиге юк. Минем арттан китеп ялгышмассыңмы? Сине башка алыштырып бер ялгыштым инде мин. Тагын ялгышсам, сиңа түгел, үземә үпкәләрмен. Элегрәк уйларга кирәк иде бу хакта, Гөлүсәкәй. Элегрәк. Синең өчен җанымны бирергә әзер чакта.
Аңлайым, Зөфәр. Теге чакта сине санламыйчарак йөрүемне дә таныйм. Мәхәббәтемнең дә, яшәү мәгънәмнең дә бары тик син генә булуын мин бәхетсезлегемә соңрак аңладым шул. Булдырасың, зинһар гафу ит. Гафу итеп кенә үткәннәрне кире кайтарып булса икән ул Гөлүсә. Үткәннәргә кире кайтуның бөтенләй дә кирәге юк, Зөфәр. Минем соңга калып булса да яңаша яшисем килә. Бәхетле буласым килә. Шәһәр асфальтында табылмаган бәхет авыл тузанында ятадыр дип уйлыйсыңмы ни? Белмим шул. Моңарчы миңа шулай тоела иде. Ә председательгыз дөрес әйтә. Нәрсәне дөрес әйтә инде безнең председатель? Авылыгыз иске, яшьләр аз. Инде син дә китәсең икән. Бәлки әле бу яхшыгадыр. Безгә шәһәр тормышы күңелрәк тә булыр. Күр әле син. Безгә шәһәр тормышы күңеллерәк булачак икән. Әле минем фикерне ишеткәне юк. Инде хәл итеп тә куйган. Тукта әле, хәл итмәенә тор әле. Кешенең бөтен хыялларын, язмышын җимереп, үзен имгәттереп калдыр да, кабатан авызлыклар газаплан имеш. Авызлыкламый гына тор әле. Зөфәр артыннан кайттыңмы? Бик яхшы. Чәчәкле чыкырында да яшәп кара. Син дә күр әле бер Зөфәр күргән жан газапларын. Бәйрәм ашы кара каршы булсын. Аңа үч итеп китмәячәкмен авылдан. Язган гаризаны күргән кеше юк. Китәм дип председательгә әйткәнмен икән, зыянсыз. Сүз документ түгел. Аны кәгазенә теркәп булмый. Мин бер кая да китмим, Гөлүсә. Минем яраткан эшем, мәктәбем бар. Минем өчен үлеп торган балалар бар. Авыл үземнеке, табигать матур, урман дисәң урманнары, кыр дисәң кырлары, кешеләр әйбәт. Минем өчен җаннарын ярып бирергә торалар. Тагы ни кирәк? Соң председательгызга китәм дигәнсең ишинде. Әйтсәм кызыл кул әйткәнмендер. Шулай, Гөлүсә, китмим мин авылдан. Балалар кызганыч. Алар миңа ышана. Мин кузгаткан эшләргә ышана. Күрәләтә хыял канатларын кисәсем килми. Аның нәрсә икәнлеген мин инде артыгы белән татыдым. Алайса син чынлап та китмисең? Нишләп китим ди? Атам-анам янымда, өйләнеп тә җибәрсәм, миңа тагын ни кирәк? Өйләнеп? Кемгә? Егет кешегә кызлар бетмәс. Ай! Туеңда утырасылар бар икән. Ярый, Зөфәр, мин Казанга кайтып килим әле. Әнине күндерми ярамас. Нигә? Ул әле синең авылга киткәнеңне белмиме? Белә. Тик ризалык бирмәгән иде. Аның ризалыгыннан башка куркам. Ник? Соң Рафикка да аның ризалыгыннан башка гына чыккан идем. Я тагын уңышсызлыкка очрармын. Юк, очрамассың, Гөлүсә. Безнең авыл егетләренә тиз ошарсың. Кызларга кытлык бу заманда бигрәк тә. Кыланма, Зөфәр. Сиңа килешми. Ярый, сау бул хәзергә. Авылыгызда тагын бер хатын-кыз артты дип исәплә. Тик белеп тор. Мин сине сала кызларына да, кала кызларына да бирмәячәкмен. Йөреп тә башка чарасы калмагач, ата-аналар белән киңәшеп, мәктәп төзелешендә өлкәнрәк укучылардан да файдалана башлаган иде Зөфәр. Балалар бәхтенәдер. Көз узын һәм коры килде. Әмма беренче катның яртысыннан күбрәге калыккач, алар өчен эш сизелерлек кыенлашты.
Аннан соң инде көзге яңгырлар да озак көттермәде. Алга таба эшне булай дәвам итү мөмкин түгеллеген аңлый иде Зөфәр. Ул быел башкача эшкә чакырылмаячакларын әйтеп, балаларны өйләренә кайтарып җибәргәч, колхоз идарәсенә юнәлде. Тик кабинет бикле булып чыкты. Председатель бәлки фермада очрар дип, Зөфәр кайтарылган иде конышларын тезләренә тартып менгерде дә, авыл читенә юл тотты. Әллә минем белән сез эшергә җыенасыз инде? Баш каткан чак, Марат Мансурович. Әйдә утырыгыз тизрәк. Нинди нужа чигеп йөрисез монда яңгырда? Минем нужа шул инде, мәктәп. Үзебезнең дә хәлләр мөшкелләнә бит әле, Вали Әхмәтович. Игеш көн инде сөт кимүгә бара. Районнан шалтыратып телефон ашагына колакны борырга да өлгерделәр. Маллар да начар края, терлекчеләр җитми. Бәхетсезгә җил каршы дигәндә кичә Фәхрҗан аягына сыер баскан. Сезнең аякка сыер басканы юктыр бит? Маршы юк иде әле. Мәктәбегездә тагын берничә ел эшләсәм, сыер гына түгел түшәм басуы да ихтимал. Юк, мин ул мәгънәдә әйтмим бит. Турысын сорыйм. Начар нәрсә икән ул аягыңа сыер басу? Бәлки инде ишеткәнегез булгандыр. Авылыгызга әле күчеп кенә килгән чагым иде. Сезнең зур журналист булырга җыенып, миңа язу сорап кергән вакытлар. Фермага барып чыксам, малларга прививка ясап яталар. Барсының да сыерлары сыер кебек, яшь кенә бер савымчының яшь кенә бер сыеры стан арасына керми генә бит. Минем дә яшьрәк чак егетлек күрсәтәсе килә. Затехник чакта сөт бикәләрне без шушлайрак тыңлата торган идек дип теге тыңлаусыз сыерны ян башыннан этеп кузгатуым булды. Мур кырырасы арт сыйрагын бутап, минем сул аякка китереп басуы булды. Тыяклары күнитек аша аяк йөземә батып керде. Авыртуын әйтеп тә тормыйм. Бөтен фирманы бер итеп кычкырырлык түздем алайда. Савымчылар алдында ят. Минем кычкырып елыйсы килә, терлекче хатын-кызлар көлешеп торалар. Тегесе мин булышырга теләгәне шутсыз телдәр булып чыкты. Шаһид булыгыз ди бу, шыркылдый. Моннан соң безнең председательнең аягына әле сыерда басмаган дип әйтештән булмасын. Хата ул абзый килеп булышмаган булса, там бер сәгать басып торган булыр идем, мөгезле мөртәт. Ай буе аякка баса алмадым шуннан соң. Андый-мондый киная белә түгел. Фәхрҗан апаның хәленә кирип кенә сөйләвем. Аның урынына бер-ике атнага кеше табып куясы бар. Мәктәбегезне бик шәп сала башлаган идек тә, язларга кадәр туктап торга туры килмәгәе. Ярдәмче куллар җитмәвен сылтау итеп, бригадирлары бер көн үк кирип чыкты. Төп сәбәбен инде үзегез дә беләсездер. Үзем дә шуңа борчылып килгән идем. Бергәләшеп уйлап, киңәшеп дигәндәй, җибәрмәү әмәлен табып булмасмы икән соң? Әйдәгез, сөйләшеп карагыз соң. Сез аларны ризалата алсагыз, мин риза. Мин бит Марат Мансурович мәктәп директоры гына. Бөтен идарә рычаглары сезнең кулда. Сез каякка тартсагыз, алар шул якка бурыла. Гел түгел шул туганкай, гел түгел. Башмаклы тракторда тау төшкәнегез бармы сезнең? Бар әлбәттә. Яшь вакытта байтак кына чуаларга туры килде. Менә шул. Тау төшкәндә син уң рычагны тартасың. Трактор сулга кайыра. Кыш көне төзүчеләрнең дә шулай. Төшемлерәк эш тарафына кайыра торган чаклары. Аларның нәкъ менә шушы сыйфатларыннан файдаланып булмыймыни, Марат Мансурович. Әйбәт хезмәт хакы, иң әйбәт рычаг минемчә. Бу хакта бер сөйләштек бит инде без синең белән. Юк. Хәзергә безнең мөмкинлекләр юк. Менә кайтып та җиттек. Калганын идарәдә сөйләшеп бетерербез. Шулайрак туган хәлләр. Тыңлап карыйк инде, бу колакка ни әйтерләр? Хәснетдинов тыңлый.
Кім? Идара начальнигі? Әйе, тыңлайым, Сәлим Мифтахович. Сүйілпәні қимылдайбыз? Сан бит. Не бит? Тракторшылар жетмей бит. Шуңа ремонт сузыла. Көтігіз идарадан кішілер жіберірбіз дейсіз ме? Анысы ярый дейім. Yo'g'iysa qog'ozga botib bilgichliklarini butunlay unutib borarlar. Yarar, yanamag'iz Salim Miftahovich. Chaqirtasiz bit endi, ertaga o'zimni anglatirsiz. Anglatirsiz nim bit. Nega deb qichqirga shol teklim. Xo'shiz. Mana ko'rdingizmi endi mening holni? Әлі дә шыдый bu адам баласы. Bu ishga. Tag'in 5-6 yil tussag'iz, kadrlarig'iz yetarlik bo'lar, Marat Mansurovich. Bugun bizga shul kadrlar әзірлеу цехын tezroq tuzuvni hal etarga kerak. Yo'q dedim bit men sizga. Yo'q mening tuzuvchilarim. Алар itikka chiqib 2 oyga 2000 so'm ақша ishlab qayta. Sizning tuzilishingizda qish kuni 200 ni tugul 100 ni da olmay. Men aytdim, men rizo dedim. Hozir endi borig'iz 2000 o'rnina 100 so'm bilan 100 sapirib qolirga o'zingiz undab qarag'iz. Tinglamaylar ekan, beg'ayba. Qish kunida itikka chiqu sharti bilangina ishlaylar kolxozda. Qarshi kelsam u kishilardan-da quloq qog'osimni anglaysizmi siz? Yo'qmi? Anglamaysiz? Anglasag'iz, talqimas edigiz jonimni bu qadar. Mana shulay Şəşəkli məktəbinə yaşlik şəşəgin qıyara qoytqan yaş iptaş. Qaş günü məktəbdə tüzüşçilər işləməyəcək. Əliga rahatlənib o'qituv bilan shug'ullanag'iz. Yazlar жеткәч, qarlar ketgach, qartlar aytmishli. Tuzilishni tag'in yanartirmiz. Buyurgan bo'lsa. Jay җитте. Июль төннәренең берсендә Зөфәр палатка тәрәзәсен капкан тавышка уянып китте. Чакырылмаган кунак бик түземсез кеше иде күрәсең. Җавап биргәне дә көтмичә, коелып төшәрлек итеп, 3 тапкыр кискен генә пыялага шакып алды. Янгын чыкмагандыр бит анда. Балалар уятасыз. Hayır шығам. Siz ekan. Ne bo'ldi Marat Mansurovich? Bala qazo yo'qdir bit. Sizning ol razboyniklaringiz bilan balali da qazoli da bo'lursin. Yo'lla yeri ochqanlar emish. Ya'ni nima kerak u? Shaharda anglashila ota-onasi ishda bola qo'ya borsa, unda tosh stinaga kelib berla. Uramga chiqsa shivin o'rnina ishib turgan mashinalari toshqini, hamda avul tabiati uzoqlar yerlabasa. Tilagancha suqina ol balasi tilasa urmanına, bulununa barıp jilakja ota-onasına buluşa. Tavuk fermasi yanında şayarıp yangın çıqara. Garajlarga kirib bir kerakmasga kolxoz mashinalarının far piyalalarını süte. Signal lampochkalarini burib ala. Mashinaсын qaramin etmegine sefer chiqqan şoförlarimizni GAI xizmatkarlari şupley. Sizning talg'atiga shekilli yuza bilmasa da qizlar aldida tashlanib suvga kirganlarni endi bitta degandek ishg'al bilan buvadan tortib chiqararlar. Şulayda ne bo'ldi tag'in? Ne bo'ldimi? Hozir ko'rasiz. Abdulhay, olib kel beri shol ikki bosh kesarni. Hozir. Narsa, ko'shikkan tovuq shivishlari shekilli shumishdingiz. Tashlasangda, onangizdan sharat olgan narsalar. Boqshani bitoni qo'lingdan kelsagina bosalar. Hayda deyim, hayda. Amin bilan da amin. Kim bo'lsin tag'in? Shol endi Ketuvchi İshaqning egiz malaylari. Atilar ishdan qaytgan sayin sarxush, anilari sirg'ovdan o'rinmay. Bu ikki razvoynik
Қарақлықта таң аттымы ауыл қатындар солардан зарғана, қайсының әлі түймәленіп кіре келген алмаларын жиғандар, қайсының қарбасына түсіп, қаймақ сауытына бақа салғандар. Егіттерің Марат Мансурович, Қая, біріра кетірелі. Мәна шолай. Ягіз әлі, түн пәрилері, жауап бергіз директор абзайғыз алдына. Түн ортасында не қалған менің алма бақшасында? Енді сіздің бақшаға да жетішкенлер міне. Жетішмені. Алар лагерда яқшалап алын итсен үшін қалғыз жаңа сойылған итін сауған сүтін ешілшесін беріп тұра. Алар рахмет есімнен енді ауыл халқын жариялата. Тамақ тоқ бұлғаш, күш көп бұлғаш, аны қайдыр қоярға керек. Ішлеп ашасалар, әтлікке уақытлары қалмас еді дәсін. Ташбашылар. Нәрсе деп кірдіңіз менің бақшаға? Айталі дәмин? Дәмин түгіл мен, әмин. Алайса дәмин, сен айт. Әмин түгіл мен, дәмин бет. Туш, айттан алғыры. Қайсығыз әминді, қайсығыз дәмин соң сіздің? Зефер Вали Ахмедович. Мен өзімден ашар айырам шолаларны. Хатта күндізлерінде. Айырмасағыз, айырмассыз. Бақшаға икісі бір юлы кіргенлер, жауабын да бірге берілер. Яғни кірдіңіз дей бақшаға? Бек керегі бар еді сіздің ішкартылмай қалған бақшағызның. Ғайжан абзайныкі білен бұтағанбыз. Міналарныкі бақша десенде ярышмасам, алмалары қазір сіздің юдырық қадірлі. Сіздің алмаларыңыз ғынау, шыпшық баш қатлы аларда қартылалайым. Ғадылғай, алып келеді тігі виші оймен шыпны. Қазір. Ой, қыртшық қырлары. Жиыпта көрсеткенлер бейті, кеш білен ашамағаны ем көтеріп те болмай. Қара, шыплап тұтырғаннар. 30 кило бардыр, валлахи. Бәлмем нешік көтеріп кетерге ойлағаннардыр. Әйтәмеш, Ғайжан абзайныкі білен бұтағанбыз біз. Бұтаған. Сенің әмин ұрлашырға дегенде 2 ояғың еденде, әлектің есе жібесің де түшесің. Әйтті бердірісін, нечу бұрғалап тұрырға. Олай бек батыр болғаш, әйдәсің, өзің айтып қара. Әйтірмін де, оларының ұл құртлы алмалары бізге бұш қала керек ме, Зөфәр абай? Ашу келгеннен кіріп жейдік біз аны. Нәрсегіне болмасын, кіші бақшасына кірге ярамағандығын білесіздер ешсіз. Біләбіз, Зөфәр абай, біләбіз. Тек бұл ұлы Марат Мансурович өзі ғайыплы. Ну, егітлер. Менің бақшаны басқандар өзімі ғайыплы да екенмін. Да мен? Әйтәлі әйт. Зөфәр абайығыздай біліп қалсын менің ғайыпны. Сіз семірті үшін халыққа доңғыз балалары таратқан едіңіз ме, Марат абай? Таратса. Сіз жапшық бұрынлардан сұрап таратмадым мен аны. Сұрамадыңыз шул міне. Ауру әненің ой-ойына қорам еше қалдырдығыз да шығып кеттігіз шушқағызны. Әті ішіп қайта да шул доңғыз баласы үшін түннер бойы әнені бітерлей. Яман сөздер айтып, әлі нәрселер ошатырға құша. Доңғызын бергеш, еп-ешкіне болса да ошатырға фуражын да береді ене Фурманов председателі. Сіз бермейсіз де, берге ойламайсыз да. Неше тексің, қазір оштан өтірек міне енді біз аны? Әне айтмышлы, қаты бұрын болса да жаны есі бейт, ошарға сұрай. Алма шекілі нәрселеріні бигректі yorata екен, әмин білеміне ойлаштық та біз. Тағын бір күні кім болса да туйғанчы ошар деп сіздің құртлы алмаларыңызны жейдік, бет? Насип болмаған екен, хайуан қойға. Құртлы дейсіз енді алайса. Қазір фаралар яқтысына қарап келеміз аны. Шыннан да араларында никіне бір тазасы болсын. Нешек сайлап жеді өссің сіз бұларны? Явала түгіл бетені сіз ашуымда бір келмегейін. Міне шушының біле яқтыртып жер үстінен жейдік. Марат Мансурович, доңғыз балағыз алмай ыратқанына біз ғайыпты түгіл ішінде ашуланмағыз. Әмин. Сөндір тезірет. Сөндірдім фонарыны, ебіліш тақымы. Сұқыр қалдырасын еш. Нишләтәбез инде буларны, Марат Мансурович? Нишләтәсең инде аларны? Ипләп сырасалар, көндүздә капчыгы белән тиеп чыгарасын нәрсәне төнлә урлап йөргәч. Ыштаннарын шырып, артларын кычыккан белән һәйбәтләп пешерер идең. Инде 8-гә күчтеләр, егет булып киләләр. Карале, Абдулхай, машинаңа утырт та син буларны авылга сапарт. Илтеп куй шуларны, алмаларын иләре белән капка төпләренә. Корт ашаганчы дуңгыз ашасын ичмасам. Малайларны илтүгә кабат монда кил. Безнең сөйләшеп бетерәсе сүзләр бар.
Малайлар түгел. Иблис тықымы олар. Usta qatıldılar. Marat Mansurovich kadar Marat Mansurovichni ünsüz kaldırsınlar. Малай. Faqat qaldırdılar. Buriga borganda darысы yuvushlangan ovchi halinde qaldırdılar. Furaj bilan timaladılar da qo'ydilar ovuzni. Hit shoqqanda bo'l. Qolmadi bet uzgan yil furajlik ekmek. İstemezada ne berib bulganında sipirib aldılar. Bu yıl degenler matur gana көріні, ничек тә тырышырга кирәк. Бүген малайлары yüzüңә шәпәсә, иртәгә җыелышта ата-аналары шәпәмәс дисеңме? Каршыңа бастырып, рәхәтләнеп бер кыздырмын дигән идем, баш кисәрләреңне булмады. Үземне кызартып китте доңгыз малайлар. Шулайрак килеп чыкты. Лагерьгыз мәсьәләсендә булайрак, рәсми иттереп әйтсәк, иптәш директор, я сез балаларыгызны тәртипләтеп, асрау чарасын табасыз. Я мин аларга азык продуктларын бирүдән туктыйм. Минеке түгел. Колхозчы балалары Марат Мансурович, сезнең колхозчыларныкы. 2 атна вакыт сезгә. Кыскасы, җыелышыгыз, сөйләшегез, берәр әмәлен табыгыз. Просто ял гына түгел, шөгыль кирәк аларга минемчә. Физик эш кирәк. Әнә мәктәп төзелешегездә һаманда эшче куллар җитми. Бәлки, өлкәнрәк балаларга көненә 3 кенә сәгать түгел, күбрәк эшләргәдер. Кырчылык бригадасы сумаграк бер нәрсә оештырып җибәрсәгез дә комачауламас. Беренче кат эшкәртүдә үзегез булышкан хуҗасыз шөгендер участокларын беркетер идек без аңа. Түләве колхозчыларга ничек, аларга да шулай. Шәп эшләсәгез, бүләкләү җаенда табарга тырышырбыз. Таштан ничек юкә суелды икән дип гаҗәпләнмәгез, Зөфәрдус. Нужа бабай өйрәтә. Сезнең ул лагерыгыз муендагы бугаз тиере сыман. Бер кирәкмәскә калкып тора ул. Ә кагылсаң авырта. Ичмасам бушка ашатканчы дәүләт икмәге файдага китмәсме дим. Менә монысы ирләр сүз ичмасам. Югыйсә күпме вакытлар шуны аңлатырга, шуны оештырырга тырышып йөрим бит. 3 көннән теләкләребез дә, тәкъдимнәребез дә әзер булыр. Лагерыбыз тиз көннәрдә хезмәт һәм ял лагерына әвереләчәк безнең. Кишәр текка. Нина дисә икенче Аляска булсын. Бары тик булсын гына. Моннан соң ул дәминнәрегез этләшеп йөрүләреннән генә туктасын. Дәминнәр дигәннән терлек лагерын карарга барган идек без. Иң сөтле сыерлардан берсенең Фарис белән авырып киткән чак икән. Авылга кайтып мал врачын алып барга туры килде. Шуннан кайтканда очрадылар да инде шәкертләрең. Берсе икенчесенә кыйма өстеннән капчык биреп торганда фаралар яктысына эләктеләр. Алмасы кызганыч түгелләрең, Зөфәр Валиахметович. Өлгергәч барыбер тирә күршеләргә өләшеп бетерәбез. Малайларын кызганыч. Уйный торгач кәсебенә керешеп, уймак чыгарулары бар. Менә Габделхәйбез дә килеп җитте. Ярый, хуш иттек, Зөфәрдус. Якыгызны бүлдергән өчен гафу ит. 7 төн уртасында торып сөйләшсәк тә, көндезгеләреннән шәбрәк чыкты бу. Сезгә дә хәерле төн, Марат Мансурович. Киңәшегезгә рәхмәттән бүтән сүзем юк. Сез язучы Җәүдәт Дәрзаманның «Җир авазы» дип исемләнгән повесте буенча эшләнгән радиоспектакльнең 2нче өлешен тыңладыгыз. Аның 3нче өлеше тиздән 16 сәгать 10 минутта Россия радиосының соңгы хәбәрләреннән соң яңгыраячак. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, әдәби-драматик тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Хәзер без сезнең игътибарга язучы Җәүдәт Дәрзаманның «Җир авазы» дип исемләнгән повесте буенча эшләнгән радиоспектакльнең 3нче өлешен тәкъдим итәбез. Инсценировканы автор үзе эшләде. Радиоспектакльнең режиссеры Фәрит Җәләй. Рольләрне башкаралар: Зөфәр Хуҗиев,
Авыл мәктәбенә кайткан яшь укытучы Илдус Әхмәтҗан, Мөдәррис Мөгаллимович, өлкән яшьтәге мәктәп директоры Ирек Бахман, Марат Мансурович, урта яшьләрдәге күмәк хуҗалык рәисе Хәлил Мәхмүд, Гөлүсә, Зөфәрнең студент елларындагы мәхәббәте Алсу Гайнуллина, укучы балалар Әмир, Дусил Касым, игезәкләр Әмин Хәмдәмин, Фирая Әкбәр, Аграфена Васильева, Габделхай, шофер егет Илдар Хайруллин, Айсултан җиңги, Зөфәрнең әнисе Нәҗибә Ихсаный, Педагогия фәннәре академиясе президенты Әнвәр Габайдуллин, алып баручы Ринат Таҗетдин. Башка рольләрне Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкара. Әсәр магнитофон тасмасына 1990 елда язылган. Рануга барышлы иләренә сугылып, тамак ялгап чыгарга уйлаган иде Зөфәр. Әмма булдырга җитүгә сихерләнгәндәй тукталып калды. Идән сайгаклары гәрәбәдәй сары итеп юылган, аларга аяк киеме белән түгел, чиста оеклар белән дә басарга уңайсыз иде. Зөфәр аяк киемнәрен салып эчкә узды. Өй алдында да, өй эчендә дә шундый ук пөхтәле хөкем сөрә иде. Җыелган урын җир өстенә мендәрләр күпертеп куелган, аларга пөхтәләп бизәкле шелтәрләр ябылган, өстәлдәге электр самовары кузгалырга торган паровоз шикелле пышкырап пар бөркеп утыра. Әнисе яулыгын чиеп бәйләгән дә мич алдында әвәрә килә. Әллә мин сез генә килен төшергәнсез инде? Әйттерерсең, әллә ни ачуымда бер килмәгәе. Килен чырайы күрмәй генә үләргә язгандыр инде миңа. Килен чырайы күрмәй генә. Кеше балалары бала төсле. Вакытында өйләнәләр, вакытында тупырдатып бала үстерәләр. Ходаем, бер мин үстердем шөкәтсез үрдәк баласы. Эшендә йөзләгән балачага арасында чуала. Өендә шушы яшенә җитеп бер балаңда булмасын имеш. Әдәмнән уят, валлаһи, әдәмнән уят. Аңлатыбрак сөйләләни. Мин белмәгән нинди бәйрәм соң бүген? Моңарчы белмәгән булсаң, белеп тор, улым. Бу якты дөньяда яшәү үзе зур бәхет, үзе бәйрәм. Аптыраганнан әйтәм инде. Бөтен җирдә пөхтәлек. Пөхтә булса исең китмәсен. Син кайтып җыештырмаган. Тукталәни нигә дип тиктималдан башымны әйләндерәсең әле син минем? Бер дә тиктималдан гына түгел. Алма кебек бала аның өчен төн йокларын калдырсын, дымга сусаган гөл кебек зар интизар булып яшәсен дә, син бастырык буе гәүдәңне селкетеп йөре. Аңа әйләнеп тә карама имеш. Шушындый киленем булсамы, өрмәгән җиргә дә утыртмас идем мин аны. Тукталәни, ни сөйлисең син? Кемне әйтәсең? Әнисе җавап бирергә өлгермәде. Капка ябылган тавышка сискәнеп, тәрәзәгә караган Зөфәр исә үз күзләренә үзе ышанмады. Көянтә чиләк белән су күтәреп, Гөлүсә киреп килә иде. Гөлүсә? Бигрәкләр дә акыллы, бигрәкләр дә сикемле, бигрәкләр дә уңган бала икән шул, рәхмәт яугыры. Күз карашларыннан бәгырьләр генә түгел, таш эрерлек бит җаным, таш. Зөфәр, син бу вакытта кайтмыйдың түгелмесең? Исәнме? Исәнме, Гөлүсә? Ачуланма инде, Зөфәр. Булай тиз кайтып керерсең дип уйламаган идем. Кыр, кызым, кыр, нишләп бусагада туктап калдың? Әйдә әле уз,
Тумыштан ук üşügen авыз инде ул минем, үзе белеп әйтмәс. Әйдә, түрдән узалы. Әйдәле, эшәүләп, каймаклап, баллап дигәндәй, сөтле чәй эчәрбез, Аллаһ бирсә. Әйдәгез әле, утырышыгыз әле. Югыйсә ул безнең Зөфәр анасы янына кайтып керергә өлгерми, аранасына ашыга башлый. Әйдәгез әле, балалар, табын янына утырышыгыз әле, утырышыгыз. Әйдә, балам Гөлүсә. Кәрпе йоткандай йөзеңне җыерып утырма әле син, Зөфәр балакаем. Бер көннәрдә әтиеңнең сугыш елларында төшкән рәсемнәрен генә сорап кергән иде бу бала. Истина димеш шунда, истин ясыйлар димеш шунда. Шәһәр кызы булса да бек уңай икән. Бәхетле генә булгыры. Ни ялансам да кирәкмәс кызым. Безнең кебек картлар авылда бик күп ул, барысының да киен җайлап бетерә алмассың дип ялындым, тыңламады. Бер дә зав клуб димәссең. Эшкә бигрәк кенә дә ятып тора инде куллары. Бер көндә ишен тәртипкә салып киткән иде. Син соң кайтканлыгың белән генә абайламый калдың. Менә шулай тилмертә инде ул мине Гөлүсә балакаем. Шушы көнгә тикле ни киленем юк, ни оныкларым юк бит шушы төпчегемнән. Олыгайгачрак тапкан идем шул үзен җитмәсә. Син килгәләп йөри башлагач, йортыбызга нур иңгәндәй булды. Ни булды соң әле әни сиңа? Гомер булмаган бөтен эшләреңне чит ят кеше алдында сөйләп утырасың. Мин китим булмаса, Солтан апа. Нинди китеде ул? Утыр балам, утыр. Шулай улым, ни гомерләр күңел сандыгыңа бикләп йөрткән серләрең минем өчен хәзер сер түгел инде. Гөлүсә аларны яшермичә сөйләде. Шулай бит, кызым. Барысын да белгән өстенә син әни шушы сүзләрен сөйләп торасыңмы? Сөйләсә ни булган? Уйлаганымны сөйлим. Муеннан эшкә кереп баттың да дөньяңны оныттың. Тик кирисең хәзер дуада кош шикелле каңгырып. Өченче дистәңне тутырасың бит инде хәзер, Хода бәндәсе. Шуннан соң да кем чыгар дип өмет итәсең моннан? Вакыты җиткәч чыгар әле. Андый чыгар вакытларың чыкты шул инде, балакаем. Күрше Хәмденисәттә әйтмешли, маңгаеңа мылтык терәпте өйләндереп булмый бит сине хәзер. Ә бит күңелең тыныч түгел. Кирәксә, кирәкмәсә, клуб тирәсендә киләп сарып йөрүләреңне аңламыйм дип беләсеңме? Тузга язмаганны, шушы бала зав клуб булып эшли башлаганнан бирле театрлар куеп йөргән буласың. Якында бармый идең бит син анда. Якында бармый идең моңарчы. Ил авызын тымалап булмый ул, балам, булмый. Озын сүзнең кыскасы шул. Я бүгеннән син Гөлүсәгә өйләнәсең, я мин иртәгә иртүк Сәвиткә барып килен табып бирүләрен сорыйм. Менә сиңа кирәк булса, дожили. Миннән башта гына мине өйләндереп маташалар, а? Миннән уялмасаң, әнидән уялыр идең, Гөлүсә. Мин аның өчен сөйләмәгән идем бит, Зөфәр. Менә Солтан апа белән сөйләшеп киттек тә, күңел түрендәгесен әйткәнемне сизми дә калганмын. Сез дә мине авыр хәлгә куйдыгыз, Солтан апа. Зөфәргә әйтмим дигән идегез бит. Өченче көн әйтмим дигән идем дә шул. Менә бүген тоттым да әйттем менә. Йөрмәгез. Сак белән сак шикелле каңгырып. Тотыгыз да өйләнешегез. Яшьлектә ни булмас. 4 аяклы ат та абына бу фани дөньяда. Киленлеккә алуларында хатын-кыз үзе сорап киләме? Ай, Солтан апа. Нинди хурлык. Борчылма, кызым. Борчылма, гаепләмәдә. Аны да аңларга кирәк. Яшьлектән калган йөрәк ярасы тирән була бит ул. Шул ярасы тупасландырган аны. Әлем баласы күнеккән инде, нишлисең? Яраны үз куллары белән үзенә сала да, башка берәүләрнең аны дәвалавын өмет итә. Менә үзең ясаган яраны, әгәр булдыра алсаң, үз кулларың белән төзәтеп кара син. Ярар. Табынның ямен ризыкның тәмен җибәрү килешмәс. Шәйләрен шәйләп, шәйнисе каймакларын гына шәйнәп бетерсеннәр. Өйрәтермен мин аңа үзе салган яраны ничек итеп үзе төзәтергә икәнен. Әнә шулай уйлады Зөфәр.
Әмма яшьлектә йөрәген яулаган Гөлүсә ул еллардагыдан азга гына кайтыш түгел иде шул. Киресенчә, аңардан Зөфәргә моңарчы таныш булмаган илаһи нәзакәтлелек, егет никадәр генә карышмасын, никадәр генә тартышмасын, сихри көчкә үрелеп, аны элеккедән дә көчлерәк җәлеп итә иде. Айсылтан җиңги дуга кылгач, өчесе дә табыннан кузгалырга гына торганда, капка төбенә җиңел машина килеп туктады. Ул да түгел, ишектә шофер Нияз күренде. Тәмле булсын ашларыгыз! Карагыз, Зөфәр абый! Эй, бәрәкәт! Йөгездә кунак бар икән набыса. Әллә мәйдан тузга язмаганны Зөфәр абый килен алып кайткан инде. Күп белсәң тиз картаерсың. Нәрсә авыз йөреп торасың? Хатын кыз күргәнең юкмы әллә? Бар иде. Менә радиаторның суы бетә башлагач, бераз күстәргә кирәк. Югыйсә, район үзәгенә кадәр барып җитәлмәбез дим. Әле иртәгесен иртүк урап кайтасы да бар бит. Тапкансың су сорап керер кеше. Каршы кешедән су сорарга кермәсәң, Шу балам, алай каты бәрелмә. Алай каты бәрелмә кешегә. Бергәләп юл йөреп кайтасыгыз бар бит, Аллаһ бирсә. Әйдәле, улым табын янына утыр әле. Әйдәле бәбкәм, юлга чыгар алдыннан бер-ике шынаяк чәй эчеп алырга. Рәхмәт, җиңги. Шыңлый башлаганчы башта инде. Машинаны эшертик инде. кәмит күргәнмени? Авызын 9 гектар ярым җәйде бит тәмам. Ярый инде, ярый шул кадәр шәпшемә. Шул тиклем шәпшемә улым булды. Ә син аңа карама бәбкәм. Бик белеп кергәнсең син безгә. Әйдә. Булдырга чыгыйга икәү. Әйдәле. Суның иң тәмлесен чәйгә генә дип тата торганым бирәм мин сиңа хәзер. Кинәнсен тегә синең тимер юргаң. Менә монысын сал бәбкәм. Хәзер мине тыңла әле. Кил әле. Каралып минем улым белмәсен белә. Хәзер син аның белән бергә барып кайт. Зинһар. Юк, китамнан Айсылтан җиңги булмаган. Бер тапкыр бар өчендә председательгә берәр атна ялнып йөри. Белсә. Син белмәслек эшлә. Шуны да инде. Шуны да эшләмәгәч, син нинди егет буласың син? Әстәгъфирулла. Мин сиңа үз гомеремдә бер гозер әйттем. Син шунда да кирләнеп торасың. Бәттә, Айсылтан җиңги. Шурт син. Шулаймы? Кирәк икән, кирәк. Менә эшлибез аны. Менә рәхмәт. Синең хакка гына үзең шылдыра күрмәс күзгә. Югыйсә баш түбәле басып, җиргә кодак шикелле генә сүндерер. Шулай Алла сакласын. Нәрсә кайма кирәк соң әле сиңа болай эшләү? Әйт әле. Анысын инде улым. Анысы инде карчыклар сире. Әлегә белмәй тор. Соңыннан белгәч тә белмәй йөргән хәерле. Аңлашламы? Шу балам, шу. Карал. Бу бәбкәм изге эш өчен кирәк, аңлашламы? Саваплы эш өчен. Ярар, Айсылтан җиңги. Булай телемә килгәнне генә соравым. Син әйткәнчә эшләсәм, үземә дә уңай гына булыр. Шын бул. Үзе чыгып килә әнә. Ярый. Без китәбез. Иртәнге 7-ләрдән дә калмый кайтып җитәрбез әни. Капкаларга берәр нәрсә әзерләп торырсың инде. Әзерләрмен улым. Әзерләрмен, Аллаһ бирсә. Юлларыгыз гына оң була күрсен. Юллары шуннан да оң булырга охшый иде. Нияз матур, көр тавыш белән карурманны җырлап бара. Сикәлтәле урыннарда өзелеп калган җыр юл тигезләнүгә кабат тигез генә агыла башлый. Моңлы җыр күңел төпкелендә яшенеп яткан хисләрне иреккә чыгарга чакыра иде. Ә ул уйлар, мәктәп мәшәкатьләреннән читкәрәк китеп, ничә еллардан соң тагын Гөлүсә тирәсендә чуала.
исләрең вакытлы гына түгел микән соң синең Гөлүсә? Син бит тумыштан шәһәр гөле, шәһәр чәчәге. Эшеңнән тәм, тормышыңнан ям таба алырсыңмы син авылда? Айына да, йылына да түзәрсең. Ә гомерлегенә түземлегең җитәрме? Гөлүсә, Гөлүсә. Көтмәгәндә булай кайтып төшү, инде тынычлангандай тоелган күңелне кузгату нигә кирәк булды сиңа? Мин яңа мәхәббәт эзләмәдем, эзләүне кирәк тә санамадым. Көл өстендә яңа гөл үстерү ихтималына ышанмыйм мин. Ышанмыйм мин. Әмма аннан да куркынычрагы бар икән бит бу мәхәббәт дөньясының. Инде әллә кайчаннан бирле сүнгән дип йөргән учак урындагы гөлдә утлы күмер пыскып калган икән бит. Син кайтып күрендең дә, саба җилләре булып истең. Ул күмердә пыскыган утны тергезеп җибәрдең. Кабат салкын көлгенә калдырмасмы ул янгын минем йөрәктә, Гөлүсә. Килеп җиттек, Зөфәр абый. Инде төшсәң дә була. Нәрсә дидең? Килеп җиттек дим. Бензин бетте. Шаяртмасана. Приборың яртыбак күрсәтә бит әле. Ул нәрсә күрсәтмәс? Бензин бетте, факт. Тапкан вакыт. Тагын берәр сәгать кызынсак, соңга калынасың көт тә тор. Аннан соң барсаң ничә тиене, бармасаң ничә тиен? Юкка шәбәлән нигәле? Бәлки берәр машина килеп чыгар. Көт. Чыгар, Ходай кушса. Бу юлдан 2 көнгә бер машина узса тарихи вакыйга инде ул. Чыннан да, инде 3 сәгатьләп вакыт үтеп китте. Ә машиналар үч иткәндәй күренмәде дә күренмәде. Нияз борчыла башлады. Әле машина капотын ачып моторда казына, әле стартерына басып, аны җылаткалап карады. Маташмасана. Бөтенесе дә стартерга басып кына бензин чыгарыр иде аны. Шайтан алгыры. Запас бакның краны ябылган иш. Әйтем аны. Авызыңа балдамай. Шуны да күрмәскә күзеңә помидор үсмәгәндер бит. Ничек асрый сезне Марат Мансурович? Башыма сыймый. Инде нишлибез, Зөфәр абый? Барабызмы, әллә борылып кына кайтабызмы? Нишлибез имеш? Кире җыеп күл эшлибез. Кайтмыйча кая барасың? Марат Мансурович иртәгне 7-ләрдән дә калмыйча авылда булырга дип үз алдында кушты бит. Әйтер идем бер сүз. Ярар инде, хәерле каза булсын да, нервлар таза булсын. Башка вакыт барырга туры килер. Алар авылга тәмам караңгы төшкәч кенә кайтып җиттеләр. Зөфәр машинадан капка төпләрендә төшеп калды. Тәрәзәләрендә ут юк иде. Йоклыйлар. Арыйлардыр шул мискинкәйләрем. Картайган көннәрендә дә тынғылык юк бит үзләренә. Йорт-кура тирәсендәге кешегә аларны аяктан җыгарга җитә бит. Үзем җимертеп эшләргә вакыты юк, булышырга бүтән кешесе юк. Капканы да бикләмәгән икән. Оныткан. Әнкәйнең ару җиткән бүген. Ишек алдында арба да юк. Әллә тиштән кайтмаган, әллә инде кайтып та тагын каядыр чыгып киткән. Картайса да һаман тынгы белми. Анысын ташый, монысын ташый. Үзе шикелле карт-корыга вак төяген кайтарырга ярдәм итә. Көннәр буе бер үзлексез кыймылдап, әвәрә килеп йөри шунда.
Бу мин, әнкәй. Аш. Ой, Ходайым, нишләп кайттыгыз? Юлыгыз уңмадымы әллә, Ходайым? Шулайрак булды шул. Барып җитәргә күп тә калмаган иде. Теге ишегән авыз аркасында кичкә кадәр кырсаклап утырдык. Ни булгансың, Ходайым, ни булды? Ни булсын? Кранын ялгыш япканда бензин юк дип кырсаклатты. Ой, каһарың, бер килмәсә килми бит инде шулай. Ай, Алла, ярар инде, ахыр хәерле булсын, ярар. Ишет җилгере каралы син аны. Сиңа аш пешерә торган кәштерүлне иртәгә иртүк күртәм дип, Хәйрниса әби алып чыгып торган иде. Шуны гына алып чыгыйм әле, улым. Йөрмә инде, йөрмә. Шыбыршып йөрмә. Иртә белән чәй дә бик җиткән. Юк, улым, балакаемны шулпа ашатмыйча иртән эшкә җибәрәм. Юк, хәзер бәккәм, хәзер минуты белән алып чыгам мин аны. Минуты белән. Әнә, каршыда гына. Утлары да сүнмәгән, Аллага шөкер. Тик идәнгә бик каты басып йөрмә, ярыймы? Күстәге кабарган камарымны кузгатырсың, Алла сакласын. Хәзер чыгам мин бәккәм. Хәзер чыгам. Хәзер Аллаһы йөрсә. Булдырда затлы хушбуй исе дип әйтимме? Әни сөртмәгәндерлә. Менә сиңа кирәк булса. Булдырга керсәм хушбуй исе, өйгә керсәм өстәлдә самовар җырлап утыра. Һәм Дниса биләрдәге кәстерүле дә монда. Тавык шулпасы. Аңламассың бу әнине. Тәлинкә кашыклар, чынаяклар, икмәк, пыяла савыт белән май. Тукта. Нинди туташ табышмаклардан гына тора торган көн булды соң әле бу? Акрын гына йокы бүлмәсенең ишеген ачып җибәрсә, үз күзләренә үзе ышанмады Зөфәр. Карават янында урындыкта пөхтәләп хатын-кыз киемнәре куелган. Аның ятагында шымырт кара чәчләрен таратып Гөлүсә йоклый иде. Зөфәрнең төз буыннары йомшап китте. Гөлүсә матур төшләр күрә-күрә тирән сулап, татлы йокыга талган иде. Менә ул чәчәкле болында ялан аяк йөгереп йөри. Шу, бу аның яшь чагы, кыз чагы лабаса. Бу болынга ничек килеп чыктысың әле? Каян килеп кирде ул мондый гаҗәеп чәчәкләр дөньясына? Кояш нурларының җылысыннан тән генә түгел, чәчләр кытыклана. Ул чишмәләрнең чылтыравы, ул чүт-чүт килеп сандугачлар сайрашуы. Йөрәк ашкына, йөрәк шашып тибә. Каядыр шушында, якында гына аның бердән-бере сөекле Зөфәр булырга тиеш. Тик кайда соң әле ул? Нигә йөгереп каршысына чыкмый ул аның? Нигә кучып алып, көчле күкрәгенә кысмый? Зөфәр, белсәң икән син бу чәчәкләрнең хушысын. Бу күкрәкләрдә сиңа дип кенә сакланган хисләрнең кайнарлыгын. Кулларын кагылмас борын ук тетрәнергә торган билләрнең сыгылмалылыгын. Кара диңгездәй кара күзләрнең серлелеген. Шушында гына син, якында, янәшәмдә генә. Күз карашларыңа кадәр тоям бит мин сине. Ә үзең кайдасың син? Сөеклем минем. Һәм ул карашның тылсымлы тәэсире шул кадәр дә көчле, шул кадәр дә куәтле иде ки, Гөлүсә керфекләрен күтәреп, әлеге тылсымлы нурлар килгән якка карарга мәҗбүр булды. Әле бая гына бөтен болынны бетереп, әлеге карашның хуҗасын эзли иде ул. Хәзер исә болын да, чәчәкләр дә, чылтырап аккан чишмәләр дә, өзелеп сайраган сандугачлар да юкка чыкты. Ә каршысында әле яңа гына ул тилмереп, илереп,
гасабиланып изләгән Зөфәре басып тора иде. Әлеге табигать кучагында килеп чыкса, нинди матур, нинди гаҗәеп төш буласы иде дә. Яңа гына күкне тутырып балкыган кояш, бүтән хыялый төсләрен һәм матурлыгын аның алдына түшәгән табигатьтән башка гына каршына килеп баскан Зөфәр Гөлүсәнең зиянен аңын томалады. Берни дә аңлый алмас хәлгә китерде. Әнә Зөфәр, аның üzülеп сөйгән Зөфәре сихерләнеп аңа карап тора. Шушы карашы өчен генә дә мең рәхмәт. Димәк, ул әле һаман да элекке Зөфәр. Аның өчен җанын фида кылырга торучы башсыз студент. Айсылтан апа. Ай. Инде таң атып та өлгердем, несін Құдайым. Сен қайтқанша оятырмын деген еді бит Айсылтан жеңге. Нишләп ұнытты екенсің? Оңайсыз бит әлі бұлай. Сеннен ұят. Раз кіріп йоқлағансың екен, йоқлайын да олайса. Әнилер яғында идәндә йоқларым. Нинди йоқы дейінді ол? Таң атып біткәш. Сың Айсылтан жеңге қоясың әлі? Оğlығызға келгеннен бері бірінші тапқыр шул қадар ұзақ йоқлағанмын. Йоқла, Гөлүсә, йоқла. Таң атырға бик йырақ әле. Шулаймы не? Олайса, сың сен нишләп иде? Нишләп иде булмаска? Үз имдәләнем. Бу сорауны мин сиңа бирәсе урында. Сәгать ничәсең әле, Зөфәр? 7 төн ортасы. Юлгыз уңмаған инде алайса. Сың көндіз сіз кеткәннән соң Айсылтан жеңге бик үтенгәч кенә калган идем мин. Ачуланмайын, Зөфәр. Вәли Әхмәт абзыйң өйдә юк. Зөфәр иртәгә генә кайта. Клубның ял көне ялгызым йокларга куркам, йөрәгем дә әллә нишләбрәк тора дигәч кенә риза булган идем. Әле вакыт бик соң түгел икән. Квартирама кайтырмын. Нахакка сүз ишетүбез бар. Зөфәр түрьякка чыкты. Гөлүсә урыннан торып, тиз генә киенә башлады. Аның хәрәкәтләрен ишетү егетнең күңелен кытыклап, рәхәт кенә алгысытып тора иде. Менә ул күңелле генә кыштырдап, оекларын киде. Җиңелчә генә шартлатып аларны поясына эләктерде. Аннан соң балаларча самими гына мышный-мышный күбәләк чәчәк таҗларын кыштырдаткандай итеп кенә күлмәгән киде. Чәчләрен тарады. Зөфәр, син булдырга чыкмый торганмы? Бит кулларымны чылатып йокымны гына куып керим инде. Хат йомынғыш бушадым анда. Югыйсә карават башы кимерердәй булып ашыктым. Тукта, Зөфәр, су беткән икән. Суның җылысын, йомшагын салып бирим әле үзеңә. Кил, җаным. Булгач, авылча булсын. Үз кулларым белән юындырым әле. Мондый бәхетне бүтән әллә күрәм, әллә юк. Я сала Гөлүсә. Мин дә мондый рәхәтне әллә күрәм, әллә юк башка. Я сала я. Тагын бер шумыш алып килер булмаса. Хәзер. Хәтмишне җаным. Сала әле. Әйдә. Булдымы?
Хәйбәт булды бу. Инде тамакта ялгап җибәрсәк. Әйдә, кайтырга өлгермен әле. Тәмләп бер сөйлим әле үзеңне. Аш белән чәйне үзең әзерләреңме? Юк, Айсылтан җиңги. Төннәрен начар йоклыйм дигәч, сукыр кычыткан төнәтмәсе шерткән иде. Шунда ук йоклап киткәнмен. Ә ул әнә ашын да пешергән, самавырын да кайнаткан. Абайламый да торам. Кара, үзе кайтасың әле. Булай булгач, бүген кайтмый инде ул Гүрүсә. Әллә Нәрсә? Әллә дисең, Зөфәр? Ха? Зөфәр җаным. Әллә Зөфәр? Әллә бездә генә каласыңмы соң? Урамы караңгы. Юлы да шакыр-шакыр. Зөфәр. Көтмәгәндә Зөфәрне Мәскәүгә чакырып, педагогия фәннәре академиясеннән ашыгыч телеграмма килеп төште. Академия һәм мәгариф министрлыгының берләштерелгән фәнни конференциясенә чакырганнар икән Зөфәрне. Әле күптән түгел генә алар мәктәбе хезмәт тәрбиясе өлкәсендә беренче урынны яулаган иде. Шуны истә тотканнардыр инде. Җыелышны педагогия фәннәре академиясенең президенты ачты. Ул сөйләгән сүзләр, күтәргән мәсьәләләр күптән таныш иде Зөфәргә. Бик күп күтәрделәр инде аларны. Тик чын-чынлап тормышка ашырганнар гына юк. Диссертациялар языла, дәрәҗәләр үсә, хезмәт хаклары арта, мәктәп укучыларына киңәшләр кочагы белән генә түгел, вагоны, эшелоны белән килә. Тик күбесе кысыр ул киңәшләрнең. Ник берсе гамәлгә ярасын шунда. Әйе, язучы Иван Гордов 100 мәртәбә хаклы. Президент сүзне нәкъ Гордов мәкаләсенә бара башлады түгелме? Әйе, Зөфәр ялгышмаган иде. Үзәк журналларның берсендә 2 сан рәттән басылып, әле берничә ай элек кенә илдәге педагогик дөньяны дер селкетеп алган әлеге мәкаләгә күчеп бара иде академия президенты. Макаренкоча хезмәт тәрбиясе бирүгә каршы торучыларны кискен тәнкыйтьләп, таш өстендә таш та калдырмаган иде 80 якасына якынлашып килгән карт язучы. Тик үз кулакларына үзе ышанмады Зөфәр. Президент рухлана, моның капма каршысын, тәрбияви укытуның безнең мәктәпләр өчен иң кулайы икәнлеген дәлилли башлады. Хөрмәтле галим иптәшләр һәм укытучылар, без шундый заманда яшибез ки, үзлексез агым булып ургылган информациялар ташкыны, кибернетиканың иң соңгы сүзе белән җиһазланган, тулы бер исәпләү үзәге хәтердә калдыра алмас дәрәҗәдә күп. Һәм безнең, шул исәптән сезнең дә, хөрмәтле практиклар, төп бурычыбыз үсеп килүче яшь буынны әнә шул ургып торган информация дарьясын тормышта кулланып, аны гамәлгә яраклаштыра алырлык тормыш карабы капитаннары итеп тәрбияләү. Һәм мин куанып, хәтта горурланып әйтәләм, безнең бүгенге мәктәпләребез нәкъ менә шундый капитаннар әзерләп чыгарада. Тормышыбыз, культурабыз, экономикабыз һәм ахыр килеп фундаменталь фәннәребезнең бүгенге торышы моның ачык дәлиле. Хөрмәтле Иван Гордов, картлык галәмәте дисәм, дөрес аңлашылмас, ярты гасырдан артык дәвамында юл ярган, сыналган, тормышта үзенең лаеклы урынын тапкан тәрбияви белем бирү системабызга кизәнә дип әйтү генә аз булыр, олы күсәк күтәрә. Шушы дәрәҗәле трибунадан торып, үз эшебезнең хаклыгын һәм җаваплылыгын тыйган хәлдә,
иптәш Гордовка сорау бирәсем килә. Кая барасыз, хөрмәтле Иван Семенович? Кемгә кизәнәсез? Җил тегермәненә каршы көрәшүче 20нче гасыр Дон Кихотына әверлүгезне аңламыйсызмы? Президенттан соң да әле Гордовны тәнкыйтьләп сөйләүләр күп булды. Эләкте дә соң карт язучыга. Ни дә генә гаепләмәделәр үзен. Педагогик наданлыкта, каралыкта, сәяси сукырлыкта. Зөфәрнең уенда әле һаман да көчле өйрмә булып, язучы мәкаләсендәге юллар, гаҗәеп үткен, күрәзәләрчә төгәл фикерләр бөтерелә. Ничек күтәрә алган аларны карт язучы? Курыкмыйча ничек алган үзиңнәренә шул кадәр авыр, шул кадәр җаваплы йөкне? Академияның, министрлыкның махсус әзерлекле меңнәрчә хезмәткәрләренең күмәк акылы да ирешә алмаган хакыйкатькә ничек төшенә алган ул? Сүз бирмәселәренә иманы камил булса да, түзмәде Зөфәр. Президиумга кәгазь җибәрде. Язу кулдан кулга күчеп, алгырәткә барып җитте. Язуны укыгач, президентның җитди йөзендә елмаю чагылып узды. Менә ул янында утыручылар белән тиз-тиз генә гәпләшеп алды, аннан соң урыннан торып, микрофонга иелде. Күрәсез, иптәшләр, җыелыш бик җанлы, бик нәтиҗәле үтә. Куелган мәсьәләнең гаять җитди булуы беребезне дә битараф калдырмады. Алдан ук язылганнан тышта, эш барышында сүз сорап килгән күп санлы запискалар моның тагын бер ачык дәлиле. Без монда сөйләштек, киңәштек тә, фикер алышуда соңгы сүзне Нефтле Татарстан вәкиле, Шәшәкле урта мәктәбе директоры Хуҗиевка бирергә булдык. Ерактан килгән кунагыбызның хөрмәтле Иван Семенович әйтердәй саллы сүзләрен әрәм калдырмыйгын дип иптәшләр, шулай бит. Яшиттәш, фикерегезне зинһар 4 минутка сыйдырсагыз иде. Ярый, иптәшләр, мин кыска тотарга тырышырмын. Хөрмәтле иптәшләр, мин җыелышыбызның башыннан азагына кадәр сөйләнгән сүзләрне тирән гаҗәпләнү белән тыңлап утырдым. Һәм үз колакларыма үзем ышанмадым. Безме соң бу? Без Совет иленең киләчәген тәрбияләүне үзенең намус эше дип кабул иткән, шушы изге игелекле эшкә бөтен барлыгы белән бирелгән кешеләр сөйлибезме бу сүзләрне? Шәхсән мин үзем, мөхтәрәм галимнәребез, туры сүзле булуым өчен гафу итсеннәр. Бу куш тырнаклар эчендәге гали фикерләрне артык та түгел, ким дә түгел, гаҗәпләнеп, тетрәнеп тыңларга мәҗбүр булдым. Әйе, сез дөрес ишеттегез. Мин чыгышларның байтагын тыңлаганда үз колакларыма үзем ышанмадым. Бу ни бу җәмәгать? Кая барабыз без? Нишлибез? Иван Семенович әйткән тәнкыйть сүзләренең күпчелек өлешен шәхсән мин үзем бик кирәкле, бик гадел, бик урынлы һәм бик вакытлы әйтелгән дип саныйм. Каян килде соң әле безгә тәрбияви укыту дигән нәрсәгә ябышып яту? Кайчан туды ул укыту барышында үзеннән үзе тәрбия дә бирелә дигән ялгыш караш? Гаҗәп, укыту тәрбия бирүнең бер өлеше генә икәнлеген 80 яшьлек карт аңлаган. Күбесенчә, мин монысын чагыштырмачагын әйтәм, күбесенчә яшьләр һәм практик эш алып баручылар шуны аңлый алырлык дәрәҗәдә түгел. Яисә аңлап та аңларга теләмибез. Балаларыбызны 4 стена арасына куып кертәбез дә, дәресләр бирәбез. Аларның якты киләчәкне төзергә тиешле кешеләр булулары хакында 10 ел дәвамында вәгазь укыйбыз. Мәктәпне тәмамлаган укучыларыбызның байтагы ни югары уку йортларына керә алмый, ни эшкә урнашмый. Һаман да әти-әни җилкәсендә яши бирә. Әмма үзе җәмгыятькә берни дә бирми. Кайбер очракта бик теләсә дә булдыра алмый. Чөнки ул моңа физик яктан да, мораль яктан да әзер түгел. Әлегә телибезме без моны, әллә юкмы, барыбер асылда мәктәпләребез Иван Семенович язганча эш сөймәс,
әрәм тамақлар укытып чыгаруларын дәвам итә. Bunu indi süs tağın safsata. Һәм бу сүзләрне Совет мәктәбе директорларының берсе сөйли. Яшь шул әле, ташы суына җитмәгән. Болай булса тиз утырлар. Burada özümüzdekinden mıskıllatağız. Düşsün tribunadan. Тынычланыгыз, иптәшләр, тынычланыгыз. Һәр кем үз фикерен әйтергә хаклы. Ә сезнең иптәш Хуҗиев 1 минут вакытыгыз калды. 1 минут икән, 1 минут. Мин моны күңелем әрнегәнгә, йөрәгем сызлаганга сөйлим, иптәшләр. Без никадәр генә яхшы тәрбияләргә тырышсак та, укучыларыбыз арасында җәмәгатьчелек кадәр җәмәгатьчелеккә куркыныч тудырырлык эшләр эшләп ташларлык үсмер малайлар һәм кызларыбыз, егетләребез әледән-әле очрап тора. Иптәш Хуҗиев, вакытыгыз бетте, төгәлләгез. Кем кемне өйрәтә? 5-нче класс каршына баскан диярсең. Сөйләсен. Тере практикның тере сүзен күптән ишеткән юк инде. Бүлдермәгез, иптәш президент. Әйдә, бушатсын күңелендәгесен. Яңа сулыш, яңа тавыш ишетеп калын ичмасам. Дәвам итегез. Безнең тәрбияшендәге төп гаеп Макаренко сулларын онытуыбызда. Онытмаганнарыбызның акрынлыгында, кыюсызлыгында, ахыр килеп сүз белән эш арасындагы бәйләнешнең юк дәрәҗәсендә аз булуында. Югыйсә, без мәктәп программасын шул кадәр катлауландырдык. Хәзер укучының баш мие тәүлегенә 25 сәгать эшләсә дә үзләштереп бетерерлек түгел. Кайчакларда ми кайнар чиккә җитә. Ә шул ук вакытта гәүдәнең башка әгъзалары, мускуллары эшсезлектән, хәрәкәтсезлектән изалана. Аларга эшне тигез бүлеп бирергә вакыт. Күреп торам. Залдагы коллегаларның күзләрендә сорау яна. Шәп сайрыйсың син, егет. Тик бу ялкынды сүзләрне расларлык дәлилләрен кая синең? Әйткәннәреңне тормышка ашырырлык берәр адым ясап караганың бармы үзеңнең? Бар, иптәшләр. Килегез, рәхим итегез ерак Татарстанның ерак Чәчәкле авылына. Танышыгыз андагы безнең тормыш белән. Олылардан да булайрак дәртләнеп эшләгән балаларыбыз белән аралашыгыз. Мин сөйләгәннәрнең тормыш таләп икәнлеген үз күзләрегез белән күрерсез. Аларның хаклыгына тагын бер кат ышанырсыз. Әйе, тәрбия укытуның бер өлеше түгел, укыту тәрбиянең бер өлеше икәнлеген киләчәктә дә аңламасак, моның азагы фаҗига белән тәмамланачак. Ил күләм фаҗига белән. Педагогия фәннәр академиясының, министрлыкның артык кискен булсам коллегалар мине гафу итәрләр. Шушы көнгә кадәр Макаренко мәктәпләренең эшен хупламавын, алай гына да түгел, аларга каршы көрәш алып баруларын исә мин аңламыйм да, аңлата да алмыйм. Һәм язучы Иван Гордовның бу хакта әйткән фикерләре белән тулысынча килешәм. Сез мәкаләне барыгыз да җентекләп укыгансыздыр. Һәм менә бу юлларны яхшы хәтерлисездер. Макаренко системасын тормышка ашыруның начар нәрсә икәнлеген кемдә булса шандырлык итеп дәлилләсә бер хәер дип мөрәҗәгать иттем мин Мәскәү педагоглар арасындагы галим дустыма. Ләкин андый хәлнең булганы юк ләбаса. Һәм кинәт шушындый кискен түзә алмау. Хикмәт нидә? Ни өчен? Чын педагог буйык кына елмайды. Аларны да аңларга кирәк. 22 мәктәп уен эш түгел. Һәм аларның 22-се дә бер юлы югары нәтиҗә күрсәттеләр ди. Әгәр шулай булса, ул чакта кемгәдер һәм кемгәдер генә түгел бик күпләргә эш урыннарыннан китәргә туры киләчәк бит. Һәм алардан шул гомерләр ни белән шөгыльләндегез соң, хөрмәтле иптәшләр, нәрсә исбатлап килдегез дип сораулар да бик ихтимал. Һәм бу сорауны бүген сезгә 80 яшьлек карт язучы түгел, мин ерактагы гади бер авылның гади бер мәктәп директоры бирәм. Шул гомерләр ни белән шөгыльләнәсез соң сез, хөрмәтле теоретик иптәшләр? Нәрсә исбатлыйсыз? Нәрсә исбатлыйсыз? Сез язучы Җәүдәт Дәрзаманның «Җир авазы» дип исемләнгән повесте буенча эшләнгән радиоспектакль тыңладыгыз. Әдәби драматик тапшырылбыз шушының белән тәмам.